Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезнең игътибарга күренекле язучыбыз Әмирхан Енекинең «Әйтелмәгән васыят» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакль тәкъдим итәбез. Әсәр Татарстанның халык артисты Ирек Бахман укуында яңгырый. Йомшак кына җәйге җил исә. Дала буйлап кылганнар йөгерә, кылганнар йөгерә. Ефәк чукларын еш-еш кына селкеп, акрын гына кыштырдап, бик тырышып һәм бик кабаланып йөгерә кебек. Кулын булып уйнаклап, шул кылганнар артыннан чабасы да чабасы килә. Дала буш, дала киң, Жир җылыкай, шаян җилкәй биттән сөя. Рәхәт. Рәхәттә соң. Һәм яман су. Нигәдер бик яман су да шул. Шагыйрь әйтмешли, йөгереп уйыйсы, ятып җылыйсы килә бу тын, буш, моңсу башкорт даласында. Әнә көмешләнеп дулкынланган кылганнар арасында ак яулык бөркәнгән, алъяпкыч бәйләгән, күлмәгән ыштан бөрмәсенә кыстырган кечкенә буйлы арык кына бер әби кизәк җыеп йөри. Сул беләгендә аның иске чиләк, уң кулында нечкә таяк. Шул таягы белән ул кизәкне чирәмнән куптарып әйләндерә дә, аннары иелеп алып чиләгенә сала. Тагын як-ягына каранып эзләп китә. Тагын кизәкне чирәмнән куптарып чиләген алып сала. Шулай да бу авыл кырындагы чирәмлектә хәзер кизәк аз табыла. Колхоз терлекләре монда йөрмиләр, бәләкәй генә авылның үз бузаулары салып калдырган беленнәр күпме генә соң ул. Далада утын дигән нәрсә бик кадерле булгач, ялгыз әби 2-3 көндә бер чыгып, иске чиләге тулар-тулмас шул беленнәрне җыеп кайта. Борыннан килгән бер гадәт. Аннар кизәк казан астына бик килешә, ашны әкрен генә кайната. Үз җае белән әкрен генә кайнап пешкән аш бик тәмле була ул. Әйтерсең, чирәм исе керә ашка. Тик соңгы вакытта әбинең хәле бик үк әйбәт түгел әле. Картлыгы җиткәнме, берәр шир зәхмәтеме шунда, ләкин гелмәнә бөтен тәне авырайып, кул-аяклары сызлап, йөрәгенең хәле китеп тора. Ара-тирә ишетеп тә җибәрә, яки тиктималга яндыра да башлый. Үзенчә мәтрүшкәсен ничкәләп ятып караса да, бер дә юнәеп китә алмый. Менә бүген дә кояш шактый нык кыздыруга карамастан, аның зәгыйф тәне эчендә боз яткандай гел туңып тора. Аркасы буйлап әледән-әле салкын кымыр җыйгырып уза. Шул ук вакытта күз төпләре яна, иреннәре бөршеп кибә, һәм ул гер таккандай авырайып киткән аякларын көчкә генә сөйләп йөри. Булмас ахрысы, кайтырга кирәк ди ул үз-үзенә иренеп кенә, һәм чиләге кизәк белән тулмаса да, авылга таба борыла. Читән буйларында кытырып кычыткан үскән тар тыкрыктан узып, бәпкә үләне түшәлгән киң урамга килеп чыккан чакта гына аңа Миңлебай карт очрый.
Turna шикелле нишкә озын аяклы, какланып беткән бу Чандыр бабайны авылның иң карт кешесе диләр. 90-ның өстендә үк түгел микән? Хәер, тәгаен ничә яшьтә булуын ул үзе дә белми. Былтыр гына аның 70-тән узган Миңлегәрәй исемле улы үлеп киткән иде. Хәзер бабай Миңлегәрәйнең зур улы Миңлегалидә тора. Миңлегалинең дә өйләнгән, улы кияүгә чыккан кызлары бар. Миңлебай карт менә шуларның балаларын, ягъни үз тукымының 4нче буынын күрде. 4нче буын әкәмәт икән ул, бер дә бабай дигәнчә түгел. Ул хәтта аларның исемнәрен дә отып ала алмый. Вилне Вилдан дип, Эмманы Әсмәбикә дип тик йөртә бирә. Дөньяда шамасыз озак яши торгач кайчандыр паровоз тавышында ишетмәгән бабай тракторында күрде, автомашинасында, самолетында, радиосында күрде. Алар аның авылына һәм өенә килеп керделәр. Ләкин картның берсенә дә исе китмәде. Чөнки бу заманның барышына ис китеп өлгерлек түгел иде. Ләкин былтыр микән, 3нче ел микән, кемнәрнеңдер бу тирәләргә очып килеп, самолеттан бүре атып йөрүләрен ишеткәч, картның моңа шулай да исе китте. Кара син аны. Бүрене самолеттан гына сугалар диген, Кайчандыр бик күптән инде ул үзе ир-егет чагында камчат бүрек, ак чикмән киеп, билен кызыл билбау белән буып, камыт күрмәгән сөлектәй яшь айгырга атланып далага чыгып китә иде дә, йөри-йөри бүренең изенә төшкәч, аны уктай сузылып очкан бурзайыннан эшләтеп һәм 10-15 чакрым куа барып, озын саплы чукмары белән сугып ала торган иде. Менә бу ичмасам бүре сугу иде. Хәзер һавадан атып йөриләр имеш. Моның ни кызыгы да, ни комарлыгы бар? Юк, әллә нишләде бу замана. Машина да машина, кешенең үз йөрәгенә, үз кулына кала. Миңлебай картның дөньяда да, колхозда да хәзер бер эше дә юк. Ул какланып беткән тәндә бары җан асрый. Алдына куйган утырбашы, ястыгын тәгәрәтә дә ятып йоклый, шулай итеп гомерен суза да суза. Аның хәзер бер генә эше бар. Ул ялан таптарга ярата. Һәр көнне иртәнге чәйдән соң ул озын карагай таягын тотып, торнаныкыдай нечкә аякларын сыгылдырып кына буш урамнан уза, кырга чыга һәм юлсыз нисез күзе караган якка таба китеп бара. Берәр түбә җиргә менгәч, озын таягын ике учлап, ерак кырларга тик кенә һәм озак кына карап тора. Бу күз җитмәс юл кытлы яланның бүтән ягын, андагы түбәләрнең, үзәннәрнең, чокырларның бүтәнесен исемнәре белән белә. Хәзер инде ул исемнәрнең күбесе онытылып бара. Хәзер мәсәлән, Каракыш басуы яки Атчабар кыры дип түгел, фәләненче бригаданың да төгәненче бригаданың участогы дип кенә йөртәләр. Юл кытлы яланнарын туташтан сөреп бетерделәр. Иске чикләр, иске исемнәр, барысы да күмелеп калды шунда. Карт түбәдән төшеп китә, үзәнлекләрдән уза, иген басуларын буразна буйлап кисеп чыга, шулай дип әллә никадәр җир әйләнеп, күп вакытта авылның икенче чыннан кайтып керә. Юлында очраган кешегә үзе башлап дәшми, берәйсе "Саумы Миңлебай бабай" дип дәшсә, "Ару әле" яки "Шөкер" дип кенә узып китә. Ни уйлап, нәрсә карап йөри торгандыр карт, белүче юк. Менә бүген дә карчык 100-100 очрашкач, дәшмичә китүне килештермичә, үзе башлап аңа "Ни хәл? Арумы, Миңлебай агай?" диде, авызын учы белән генә каплый төшеп. Син менә әле бу, Акбикә килен. "Шөкер" диде карт тукталып. 70-тән узган карчык аның өчен һаман да килен иде әле. Һәм Акбикә дип тә бары ул гына дәшә. Югыйсә ул халкы карчыкны күптән инде Агаби дип кенә йөртәләр. "Каян кайтып киләсең булай?" диде карт. "Менә кизәк җыярга чыккан идем." Ярый. Казан астында утның үзелмәве яхшы. Үзең ару гынамысың? "Шөкер иде. Тик менә бу көннәрдә генә әллә нишләп
Хәлем китеп тора, диде карчык һәм тирләгән битен яулык ушы белән сөртеп алды. Авырма инде син, ялгыз кортка. Карар кешең юк. Алладан вакыт җитмәгән булса, үтәр әле. Үтәр, Алла бирсә, үтәр. Бек күпне үткәрдек, диде карт, ягышында гына яшып торган берничә бөртек ап-пак кылдай сакалын селкетеп. Ярый, кортка, юлыңда бул. Һәм карт озын аякларын сыга биреп, китеп тә барды. Ул карчыклар белән күп сөйләшеп торырга яратмый иде. Агаби үзенең җил капкасына җиткәч, туры читән алачыкка узды. Бу эштән балчык белән насылаштырылган җир идәнле алачыкта аның барлы-юклы савыт сабасы да тора, шунда аш суы да пешә иде. Җирдән аз гына күтәреп салынган калай морҗасы туры гына кыектан чыгарылган учак алдына карчык кизәкләрен бушатты. Казанна 3-4 чүмеч су салды да, учагына күп кенә итеп чыбык-чабык сындырып тыкты, ут төртеп җибәрде. Чыбыклар күмерләнеп төшкәч, алар өстенә ипләп кенә кизәкләр өештырып куйды. Аның исәбе башта су җылтып табак савытын юу, аннары әзер казанда үзенә бер-ике генә уҗау буш умач пешереп алу иде. Нигәдер күңеле бүген сызык йөгерткән буш умачны корыт катып кына ашарга теләп тора иде. Ләкин карчык сизә, пешерә дә, ашый да алмас төсле. Хәле бөтенләй бетеп бара, кичкә генә йөреп азаплана. Гәүдәсе менә гел ятарга гына сорап тора. Ахырда түзмәде, казан астыннан кизәкләрне алгарак тартып, учагын сүрелтә төште дә, бераз ятып торырга булды. Алачыктан өенә узышлый күрше ишек алдында йөргән яшь хатынга читән ашагына дәште. Гарифә кызым, минем казан астыңына кирип караштыра тора әле. Әз генә ятып алмакчы булам. Бер генә дә хәлем юк. Ярый, агаби, карармын, борчылма, ят, диде уңган хатын, әбинең төс качкан чырайыннан авыру булуын шунда ук чамалап. Агаби урам тәрәзәләре ябык, әрем себеркесенең исе аңкыга салкынча өенә керде, сәке түренә бүкләп куйган ястыгын җәйде дә, бисмилласын әйтеп, сырган юрган белән ябынып бөгәрләнеп кенә ятты. Аның бик җылынасы килә иде. Ятып күзләрен йомуга, ул салкын бер чыңгылга баткандай башта туңып китте, кымырҗып акрын гына калтырана башлады. Күпмедер вакыттан соң бераз гына җылынган кебек булды. Ләкин тамам иреп изрәп китә алмыйча, ярым уяу, ярым йокылы хәлдә һаман бөрышеп кенә ята бирде. Бираздан Гарифә кирип хәлен белде. Ашыйсың эчәсең килмәме дип сорады. Әби, лукма да кабасым килми. Кайнар чәй генә эчәр идем, диде. Гарифә алачыктан утлы көл өстендә генә пешергән куй чәй китереп, чинаягына карлыган кагыс алып, шуны сыек бал белән генә аңа эчерде. Әбинең җыерчыклы ябык куллары һәм кипкән иреннәре калтырый иде. Шулай да ул тәлинкәне үз кулы белән тотып ичте. Гарифәгә күп итеп рәхмәт әйтте. Тирләп бер йокласам, иртәгә Алла бирсә аякка басармын, диде. Тик бүген инде көтү кайткач кәҗәсен савып, сөтен баз өстенә генә куярга кушты. Гарифә барсын да эшләргә булды. Тыныч кына ятырга кушты һәм карчыкның өстен әйбәтләп ябып чыгып китте. Ләкин карчык икенче көнне дә, өченче көнне дә аягына баса алмады. Күрәсең, авыруаның былай бер-ике көн генә ятып үткәзеп җибәрелеп түгел иде. Ниндидер җитди ширгә охшый. Карчык үзе алай дип уйларга тырышмаса да, әллә Худайдан вакыт җитүе шушы микән дип шомланып та куйгалы иде. Күршеләре кирип аның хәлен һаман белә тордылар. Гарифә исә ашау-эчүен кайгыртып, йорт җирен һаман карый йөрде. Шулай да карчыкның хәле бер дә алга бармагач, аңа әллә улларыңа, кызларыңа хәбәр итикме, булай яту ярамас бит дия башладылар. Ләкин агабинең өмете зур иде әле. Ерак каладагы балаларын бер дә борчысы килми иде. Аннары булай да берәрсе кайтып китмәсме дигән өмете дә юк түгел иде. Кайткалыйлар иде әле аның уллары яки кызлары. Инәләрен онытып бетермиләр иде. Исән генә була күрсеннәр инде.
Карчыкның соңгы еллардагы гомере шул балаларының кайтып китүләрен көтеп яшәү белән генә уза башлады. Дөрес, моннан 10 ел элек карты үлгәннән соң балалары карчыкны калага тартып караганнар иде дә каравын, ләкин ул гомер иткән нигезен ташлап китәргә теләмәде инде. Шушы Юлкытлыда туган ул, үскән ул, шушы каһарман карт өенә килен булып төшкән, шушында 55 ел яшәгән, уллар, кызлар үстергән. Шушы Юлкытлы туфрагында аның атасы, анасы, күпме туганнары, яшьли үлгән сабыйлары, гомер иткән карты ята. Я, ничек шуларның барсында ташлап китәсең? Күп турасы да калмагандыр. Ят җирнең туфрагына барып ятканчы, шушында үзенең ата-анасы, карты, сабыйлары янында булыр. Шулай уйлаган иде карчык ул чакта. Һәм һич нигә карамастан, хәзергә чаклы ул шушы ниятендә нык торды. Шулай да карчыкка җиңел түгел иде. Туган туфрак никадәр генә үзенә бәйләмәсен, авыл артындагы канау белән әйләндереп алган зиратта ятучы әрвахлар ни хәтлегенә якын булмасын, әмма булар гына аның тормышын тутыра, ялгызлыгын җиңеләйтә алмыйлар иде. Ялгыз башын монда асраса да күңеле белән ул һаман шул балалары янында иде. Шуларны уйлап, шуларны сагынып, шыксыз озын көзләрне дә, салкын кышларны да уздырып җибәрә. Сабыр гына җәйне көтеп ала. Әҗәен берәр улымы яки кызымы балалары белән кайтып китәргә тиеш аны. Шулай көйләнде инде карчыкның тормышы. Асылда җәйнең бер атна 10 көне өчен генә яши ул, һәм ел буе диярлек тик шуңа әзерләнә. Майын күкәен дә шул көнгә дип җыя, итен казылыгын да балаларым өчен дип каклый, шомыртын, иремчеген, корытын да шулар өчен киптереп куя. Бигрәк тә оныкларым бик сагына карчык. Шулар кайтса инде куанышы эченә сыймый, бөтен дөньясын оныта, үзе дә бер бәйрәм итеп кала бичара. Тик бу бәләкәчләрнең әти-әниләре карчык янына гадәттә бик кыска вакытка гына кайталар. Олар ни хикмәттер гел ашыгалар. Кайсының эше көтә, кайсының курортка китәсе була. Аннары балаларыбыз авыл җирендә авырып нитеп китә күрмәсен дип куркалар да булса кирәк. Кыскасы, бер атна торгач та карчыкның бик тилмереп соравына карамастан, юатыр өчен кулына мул гына акча тоттырып, вәгъдәләр биргән булып китеп тә баралар. Шулай итеп, ел буе көтеп алган санаулы көннәр төш кебек кенә үтә дә китә. Аннары тагын шул кыска гына тансык төшнең яңадан иңүен көткәндәй, озын йокыга шашлы, ялгыз гына яшәү башлана. Нишлисең? Заманасы шулай туры килде инде. Агабинең сабый чактан исән калган балалары үсә тордылар, күрше авылның урта мәктәбен бетерә тордылар. Һәр кайсы канат чыгарган кош кебек Юлкытлыдан еракка оча торды. Хәзерге вакытта бер улы белән бер кызы Өфөдә яшиләр. Тагын бер кызы врач булып чыкканы Пермь өлкәсендә тора. Иң кече малае институтны бетергәч Казакъстанга җибәрелгән иде. Шунда исеме дә билгесез бер шәһәрдә кемдер булып эшли. Өфөдәге иң зур улы Суфиян хәзер инде отставкага чыккан полковник, кызы Гөлбикә фәнни институтларның берсендә гыйльми эштә. Кияү исәнең Чакмагыш башкорты зур җаваплы урында утыра. Кыскасы, барсы да зур кешеләр булып беттеләр. Кайсы галим, кайсы инженер, кайсы врач. Бурын заманда бер ата-анадан түгел, бүтән өязеннән бу кадәр укымышлы башкортлар чыкмагандыр. Агаби үзе кыз чагында башкорттан яки татардан доктор барлыгын ишеткәне дә юк иде. Әлдә хәтерли, элек авылда берәрсенең теше сызласа, моннан 18 чакрымдагы Чуваш авылына
тәмәке алып кайтыр өчен ат мендереп кеше чаптыра торганнар иде. Булган заманнар. Юк, аның балаларына килде инде бәхет килде, әйтәсе дә түгел. Тик менә бик бәхетле булып киткән балалары аңардан ничектер шактый ераклаштылар шикелле. Зарланса язык булыр, карыйлар, ярдәмнәреннән ташламыйлар, рәхмәт үзләренә. Тик шулай да карчык борчылып уйламыйча булдыра алмый. Туган җирләрендә кичкенә юл котлыны да, аталарыннан калган нигезне дә алар бөтенләй онытып баралар кебек. Уйлары да, күңелләре дә бүтәндә булса кирәк. Менә зур улы Суфиян күпме ил гизде, нинди зур дәрәҗәгә иреште, олайды. Үзенең дә ул кызлар үсеп җитте. Инде хәзер бер кайда да эшләми, зур пенсия ала, машинасы да бар. Аңа бит юл котлыга ешрак кайтса да була хәзер. Ләкин нишләтәсең аны? Һаман вакытым юк дип зарлана. Ниндидер комиссияларда эшләп йөри, кышын 1-2 айга курортка китә, я булмаса үзе кебек погоннарын салган полковниклар белән төннәр буе карта сугып утыра. Әҗәйгә чыккач машинасына хатынын, бала-чагаларын утырта да, я Кырымга, я хатынының урыс туганнарына Саратовка китеп бара. Суфиян сугышка чаклы әле Саратовта хезмәт иткән чагында Марҗа кызына өйләнгән иде һәм агабинең ул чакта моңа күңеле бик тә сыкранган иде. Каладан 120 чакрымда гына торган юл котлы читтә кала. Әнисе карчыкның алар өчен генә дип саклаган казлары келәтендә шул килеш эленеп тора. Полковникның кирип туган авылын күргә һәм әнисен куандырырга вакыты да, җае да табылмый. Ничек моңа күңел сыкранмасын ди. Шулай да былтыр җәй Суфиянның җиткән улы Геннадий үзләренең машинасында бабушканы күргә дип кайткан иде. 3 көн торды. 3 көн агаби бер кәлмә башкортча белмәгән аның алдына барлык сыйларын куйды. Сүзсез генә аңа моңсу һәм назлы итеп карап утырды. Егет җирән чәчле иде, таза иде, физкультурник иде. Урам буйлап чыгып киткән чакларында карчык аның шуар күлмәк кигән киң аркасына читтән аша гына карап кала иде. Егет бер көн эчендә юл котлының бөтен тирә-ягын йөреп чыкты. Машинасына абыр-чыбыр балаларны төяп, әллә кайладан үзләрен йөртеп кайтарды. Аннары колхоз келәтендә аунап яткан 2 путлы гер ташын табып кайтты да, иртә кич гел шуны күтәреп чөеп уйный башлады. Кичкенә авылда егеткә аралашыр өчен үз тиңнәре бөтенләй юк диярлек иде. Кызлар җәйләүдә яталар, егетләр каядыр таралышып беткәннәр һәм агабинең моңа бик иче поша иде. Аныгының күңелен табар өчен ул әледән-әле аңа башкортча нидер әйткән була. Ләкин Геннадий берни аңламыйча бабушкасына бик юмарт елмаеп карый, җавапсыз калмас өчен генә да, точно дип баш кагып куя иде. Әби белән аның арасында бер кызык хәл дә булып алды. Шулай иртәнге чәй янында аныгын сары майда гына йөзгән әче коймак белән сөйләгән чакта, агаби безнең башкорт халкы дип нидер сөйли башлаган иде. Геннадий шуны үзенчә аңлап булса кирәк, көтмәгәндә генә баш бармагы белән күкрәгенә төртеп, "Я Башкирин, бабушка, Башкирин" диде һәм җитмәсәле борчылма дигәндәй әбисенә күздә кысып куйды. Агаби уйчан гына аңа карап торды. Үз алдына көрсенгәндә әйтте, аннары моңсу назлы итеп кенә елмайды. Нишлисең? Бу җирән чәчле егеттә аның каны, башкорт каны агайды шул. Менә шулай агаби ялгыз башы шушы көнгә кадәр улларын, кызларын көтеп, оныкларын сагынып, алар турында үзенең күңелле һәм күңелсез уйларын иченнән генә уйлап, исән имин генә яшәп килде. Җәйгә чыгу белән һәр вакыт өметләре уяна торган иде. Бәйрәм көннәрен көткәндәй рухланып, шуңа бер дә иренмичә әзерләнә башлый иде. Әмма бу ел Худайдан вакыт җиткәнме, җәйгә аяк басу белән үзен начар сизә башлады.
һәм бирешмәскә тырышып йөрде дә, ахыр чиктә менә урынга ук ятарга мәҗбүр булды. Башта турып китәрем дигән өмет белән ятты. Күршеләрнең калага улларына хәбәр итик дигән сүзләрен дә кире какты. Әмма ләкин хәле аның утыры начарлана барды. 5-6 көн ичендә ул күзгә күренерлек булып суырылды, саргайды, ашаудан калды. Күршеләре карчыкның булай начарлана баруын күреп, хәвефкә төштеләр. Нишлик икән дип үзара киңәшеп алдылар. Ахырда юл хутудагы колхоз бригадиры Сәйд Галигә хәбәр итәргә булдылар. Колхоз идарәсе моннан 6 чакрымдагы Сыртлан авылында иде. Шунлыктан Сәйд Гали кичкенә юл хутуда бердән-бер хуҗа һәм баш кеше. Һәр көн иртән-иртүк мотоциклның сиртмәле биленә атланып, такыр юлдан пырылдап, тирбәлә Сыртланга китеп бара, ә кич белән тагын шулай җен кебек машинасында томырылып кайтып җитә иде. Гарифә барып әйткәч тә, Сәйд Гали икенче көннүк Сыртланга узышлый үзенең мотоциклында пырылдап, Агабиның капкасы төбенә килеп туктады. Агаби шунда ук кем икәнлеген белеп алды һәм ни өчен икән бу дип борчылып уйлап калды. Улар да ишектән иелә биреп, тузанлы күн итекләрдән бригадир белән председательләр өстендә генә очрый торган капчыкланып беткән зәңгәр пиджактан Сәйд Гали үзе дә килеп керде. «Саума, Агаби!» диде ул таза кешегә дәшкәндә юри кычкыра биреп. «Бәй, ни булды? Әллә авырып калдыңмы?» «Авырыйм шул, Сәйд Гали», диде карчык гаепле кешесемә әйтеп. «Кой, юкны сөйләмә, гомердә авырмаганны. Синең кебек корткага килешәмени ул?» Сәйд Гали килеп сәке кырыена гына утырды. Карчык юрганын үзенә таба җыя төште. «Килешми дә бит. Нишлисең? Худайдан вакыт җиткәч, җиткән дисең, булай гына салкын фәлән генә тигәндер. Кай җиреңә авыртасың?» «Авырткан җирем дә юк кебек. Тыным кысыла, сулавы авыр», диде Агаби, бугазын һәм күкрәген сыйпап. Сәйд Гали карчыкның суырылган, саргайган йөзенә беравык сынап карап торды. «Я, нишлибез, Агаби? Доктор чакыртыйкмы?» «Кирәкмәс, Сәйд Гали улым. Иншалла, булай да үтәр әле». «Үтә күрсен», диде Сәйд Гали карчыкка тагын да сынабрак карап. «Юк, шулай да карчыкның хәле бер дә шәпкә шамый. Йөзе лимон кебек сары, күзләре тоныкланып тора. Әллә соң мин әйтәм», диде бригадир сак кына. «Калага хәбәр итикме? Суфиян ага я булмаса Гөлбикә апай килеп китсә, зарар итмәс, сөйләшерсез». «Юк, кирәкмәс. Сабыр итик әле. Алар да эшле кешеләр», диде карчык içinden генә үзенекен уйлап. «Ансың кой», диде Сәйд Гали урыннан торып. «Бер әсәйләре өчен вакыт табарлар әле. Ярый, идарага баргач мин Гыйлман агай белән сөйләшермен, берәр чарасын күрербез. Ә син, әбекәем, тыныч кына ят. Терел». «Иншалла. Рәхмәт керүеңә, Сәйд Гали улым». Сәйд Галигә ияреп, Гарифә дә ялтына чыкты. Алар анда пышын-пышын гына нидер сөйләшеп талдылар. Аннары мотоциклның катыгына пытыр-пытыр итеп кузгалып китүе ишетелде һәм озак та үтми аның тавышы ераклашып, ниһаять бөтенләйгә тынды. Ә берничә көннән соң Сыртлан ягыннан Юлкутлыга таба тузан уйнатып килгән өр-яңа яшел Волга машинасы күренде. Һәм озак та үтми киң урамның күк үләнендә ярылып яткан кара из калдырып, Агабиның капкасы төбенә килеп тә туктады. Машинадан җәйге габардин пальто, күк эшләпә кигән зур таза гәүдәле бер ир белән ефәк плащ кигән зәңгәр косынка бәйләгән озын буйлы ябык кына бер хатын чыктылар. Булар Агабиның кызы белән кияү иделәр. Алар урам тәрәзәләре ябык караңгырак өйгә килеп кергәч һәм кызының әсәем дип дәшүен ишеткәч, йокылы, уяулы хәлдә яткан Агаби сискәнеп күзләрен ачты.
Bir мәлгә өнемме, төшемме бу дигәндә аптырап, каушап калды. Аннары куанычыннан онытылып китеп, капыл гына урыннан тормакчы булды. "Кызым, Гөлбикә", диде ул өзелеп. Кызы шунда ук килеп аның өстенә иелде, маңгайыннан үпте, һәм алар тотынышып, икесе дә җылап җибәрделәр. Мәхәббәт кияү дә килеп карчыкның кипкән ябык кулын зур таза кулларына алды, иелә төшеп, күтәренке тавыш белән: "Ни хәл, әби җаным? Авырып киттеңме? Ничего, берни дә булмас", диде. Һәм пальто чабуын кайтарып аз гына читкәрәк сәке кырыена утырды. Кызы да шаржлап торган плащы белән әнисенең аяк очына чүкте. Алар икесе бер тавыштан карчыкка кузгалмаска куштылар. Ләкин карчыкка кияү белән кыз алдында булай авырып ятуы гаҗәп уңайсыз иде. Һич нигә карамыйча аның тизрәк торасы, кадерле кунаклар өчен әвәлгечә бөтерелеп йөрүсе килә иде. Әмма тик нишләсен? Ятарга чарасыз мәҗбүр иде. Шулай да ул түшәк өстенә торып утырды һәм Гарифәгә урам тәрәзәсен чыгып ачарга, тизрәк самавыр куярга кушты. Тәрәзә капкачы ачылгач, өй иши яктырып китте. Агаби шәһәрчә бик пөхтә киенгән кадерле кызы белән кадерле кияүнең чиста шома йөзләрен күрде. Күрде дә үз хәленнән тагын бер уңайсызланып, җылыйсы килеп авыр сулап куйды. Үз нәүбәтләрендә алар да бик ябыккан, тамам кичерәеп калган әниләренең зафрандай саргайган, сулган йөзен күрделәр. Күрделәр дә сүзләрен оныткандай бер мәлгә тынып калдылар һәм яшерен генә карашып алдылар. Булай ук булыр дип көтмәгәннәр иде алар. Хәер, колхоздан калага шалтыраткач та алар карчыкның чынлап авырып китүен белеп, башта ук тагын бер ният белән юлга чыкканнар иде. Хәзер исә ике төрле сүз булырга мөмкин дә түгел. Эшләре тыгыз, вакытлар юк, шуңа күрә сүзне озынга сузмыйча, карчыкка шул ниятләрен әйтергә булдылар. "Әсәем", диде кызы әнисенә үрелеп, "без сине үзебез белән алып китәргә дип килдек. Калада докторларга күрсәтербез, әйбәтләп карарбыз, анда тизрәк терелерсең." Кияү дә шунда ук өстәде: "Дөрес, әби, бездә сиңа әйбәтрәк булыр. Монда доктор да юк, караучы да юк. Ялгызың нишләрсең?" Карчык тиз генә җавап кайтара алмады. Аның кинәт күңеле тулды, шул ук вакытта нигәдер бик борчылып та куйды. "Рәхмәт инде, балалар", диде ул бераздан әкрен генә. "Юкка мәшәкатьләнгәнсез. Үз өемдә дә терелер идем әле, Ходай насыйп итсә." "Юк, әсәем, сине хәзер монда калдырып китеп булмый", диде кызы кабаланып. "Алып китәбез. Яхшылап даваларга кирәк сине." "Өй ялгыз кала бит." "Калсын, берни дә булмас. Күршеләрен карый торырлар." Карчык бүтән бер сүз дә әйтмәде, сулап кына куйды. Монда доктор карауыннан башка мәтрүшкә фәлән эшкәләп кенә терелеп китмәсен, үзе дә аңлый иде булса кирәк. Аннары япа-ялгыз яту да аны шомландыра иде. Әтегендә калада бөтен балалары диярлек. Худайдан вакыт җитеп алай-булай булып китсә, алар аның янында булачаклар. Әмма шул ук вакытта нәкъ менә шушы алай-булай булып, ягъни үлеп китүен уйлап, ул үзенең гомер иткән пишмагыннан чыгып китәргә дә теләми иде. Шит җирдә үлү, шит җир туфрагында ятып калу аны һәр вакытта куркыта иде. Юк, аның шушында карты җан биргән кичкенә өендә үләсе, авылдашлары кул белән кичкенә авыл зияратына карты һәм яшьли үлгән сабыйлары янына куеласы килә иде. Ләкин ничек итеп менә хәзер ул алырга дип килгән кызы белән кияүнең ихтиярына каршы тора алсын? Чыкмаган җанда өмет бар дигәндәй, бәлки алып китеп чынлап та терелтеп, аякка бастырып кайтарылар. Шуның өчен килгәннәр бит. Юк, авыр иде карчыкка бу төенне чишү. Бик авыр иде. Шәй урынын карчык янына сәке өстенә әзерләделәр.
Карчык яткан җиреннән генә Гарифәгә кушып үзенең сыйларын, баздан сөтен, майын, чыланнан кәрәзле балын, каклаган казылыгын табынга кертте. Ярлырак та бит, нишлисең? Таза чагы булса, үзе тиз генә берәр кайнар аш та өлгертер иде. Ә булай кешегә кушып кына буламыни ул? Аннары кызы белән киләү дә борчылмаса, бик әйбәт, бик җиткән дип кенә торалар. Ашыгалар күрәсең. Алып китәргә дип килгәч, алар үзләре дә бу юлы күчтәнәчләр төяп кайтмаганнар иде. Шулай да кызы берничә лимон белән бер кап шоколад конфетлар китергән иде, шуны табынга чыгарып куйды. Лимон авыру карчыкның нәфесе бик теләп торган нәрсәсе иде. Ул аңа бик сөенде, хәтта кулын алып, иснәп тә карады. Табын әйләнәсенә утырыштылар. Гарифә чәй ясый башлады. Карчыкка бер юлы рәхәт тә, күңелле дә булып китте. Менә Худаның рәхмәте, көтмәгәндә генә ул иң кадерле якыннары белән бер табында утыра бит әле. Аның өчен елына бер генә килә торган бәхет бит бу. Гел шуны көтеп яши иде бит ул. Тик менә кызганычка каршы урын өстендә каршы алырга туры килде үзләрен. Шуңадыр ахыры, бу минуттан ары ни кадәр генә рәхәт булмасын, нишкәргән күңеле нидер сизенгәндәй, ирексездән яман сулап та, шомланып та куйгалы иде. Хәерлегә була күрсен иде. Шәй янында сүздә гел китү белән бәйләнгән эшләр турында барды. Карчыкка авыр иде бу сөйләшү. Китүенә бер дә ышанасы килми иде шикелле. Шуңа күрә күбрәк кызы бу турыда кайгыртып утырды. Аның сорауы буенча Гарифә карчыкның кәҗәсе белән тавыкларын карап торырга булды. Келәтнең үз йозагы бар икән. Өйне бикләргә дә бер иске бугау йозагы бар икән әле. Гарифәгә шуның белән өйне бикләп, ачкычын үзендә сакларга куштылар. Буларны тыңлап утырганда карчыкның рухы акрынлап һаман сүнә барды. Ахырда түзмәде, өзелергә торган тавыш белән еламсырап әйтте. Ходаем, гомер иткән өймә йозак салып китәрмен дип уйлаган идем мин. Әсәем, бу ниткән сүз, диде кызы гаҗәпләнгән булып. Бөтенлегә ташлап китмисең бит. Менә тиздән төрелеп үзеңдә кайтып җитәрсең. Карчык, юат инде кызым, юат дигәндәй, үз алдына моңсу, зәгыйф кенә көлемсерәп куйды. Әмма кайтарып бүтән бер сүз дә әйтмәде. Шәйдән соң юлга да әзерләнә башладылар. Кияү кеше ашыга иде. Аңа ниндидер бер кичке җыелышка кайтып җитәргә кирәк икән. Ул машинасыннан чыгып китте. Тузан кунган яшел Волганы бала-чага сырып алган иде. Аягына чак тәпи басканда ава түнә килеп җиткән. Зурраклар машинаның бөтен ялт иткән нәрсәләрен тотып, сыйпап, әйләнеп йөриләр, тик түбәсенә генә менеп китмиләр. Зур таза абзый чыккач, алар башта куркып читкә сибелделәр, ләкин тиз үк яңадан машина тирәсенә җыела башладылар. Аларның тынгысыз ялтыр күзләре бу шәбәгайга машинасында бер йөртеп килмәсме дигән яшерен өмет белән гел шикрәеп карап кына торалар. Хәтта бер кап-кара башлы малай әрсезләнеп һәм юмаланып сорап та куйды. Агай! Агаем, безне анау эштән гына бер йөртеп килсәң ине. Мәһәбәт агай башын кагып телен шартлаткан булды. Юк шул малайлар, булмый. Хәзергә ашыгабыз. Менә агабыйызны китергәч, мин сезне рәхәтләнеп бер йөртеп кайтырмын. Ярыймы? Малайлар агабый дигән ишеткәч шунда ук тындылар. Артык бәйләнеп тормадылар. Кайчагында алар мәсьәләнең җитдилеген зурларга караганда да тизрәк аңлый беләләр иде. Шул арада читтәге капка төпләрендә җыелышып торган корткалар, хатын-кызлар да акрынлап килә башладылар. Агабыйны алып китәләр дигән хәбәр кичкенә авылга бик тиз таралып өлгерсә дә, хатын-кызлар каладан кайткан кадерле кунакларга ашап-эчкәндә кумачаламас өчен шулай әдәп саклап көтебрәк торганнар иде. Хәзер инде менә килделәр. Олыраклары өйгә үк кирип киттеләр. Агабый аларга бик якын кеше, гел бергә яшәгәннәр, аңа бик ияләшкәннәр. Шуңа күрә аны ерак юлга, билгесез сәфәргә озату алар өчен шактый зур вакыйга иде. Йөзләрендә аларның җитди уйчан иде.
Нидер сизенәләр иде агырсы. Һәр кайсында корткабызны яңадан инде күрә алмабыз дигән уй ята иде шикелле. Гаҗәп бит ул. Кеше берәүнең дә үлүен теләми. Әмма шул ук вакытта ничектер ихтиярсыздан шул үлемнең буласын сизеп көтеп тә тора кебек. Бераздан кара бишмәтен, уйык калушын кигән, чәчәкле зур шәлен ябынган агабине кызы белән Гарифә ике ягыннан култыклап, акрын гына өйдән алып чыктылар. Алар артыннан бер хатын зур мендәр күтәреп чыкты. Кияү машина ишеген ачты. Карчыкны ипләп кенә утырттылар, мендәрен таяныр өчен янтыгына салдылар. Кызы янәшәсенә кереп утырды. Машина тәрәзәсенә хатын-кыз башлары илде. Агаби, җаным, хуш сау инде. Агаби, бәгърем, терелеп кайта күр. Хуш, безне онытма, без көтәбез сине, диделәр аңа. Таякка таянган бер кортка, хуш яшьтәш, бәхил бул. Ахирәттә күрешергә насыйп итсен, диде бик тыныч, әмма чын күңелдән бик ихлас итеп. Гөлбикә иренә тизрәк кузгалырга кушты. Машина алдында торучыларга кыска гына бер гудок бирде дә, шума гына кузгалып китте. Аз гына китүгә Агаби кинәт урыннан кузгалып, "Ой, кәфенлегемне онытканмын лабаса", диде нишләргә белмәгәндәй бик борчылып. Кызы бу көтелмәгән сүздән сискәнеп киткәндәй булды һәм чыраен сытып, "Куйсана, әсәй", диде үпкә катыш рәнҗү белән. "Таптың искә төшерер нәрсә?" Карчык дәшмәде. Күзләрен йомып, хәлсезләнеп башын гына иде. Яшел машина йомшак кына тирбәлеп һәм тузан уйнатып, юл кытлыдан зур калага таба чыгып китте. Кечкенә өйнең капкасы төбендә җыелышып калган хатын-кызлар бөтерлек тузан сузылган юл буена машина күздән югалганчы тик кенә карап тордылар. Сез күренекле язучыбыз Амирхан Енекинең "Әйтелмәгән васыят" дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Татарстанның халык артисты Ирек Бахман укуында яңгыраган бу әсәрнең икенче өлешен иртәгә 15:10 тыңлагыз. Әдәби тапшыруыбыз бүгенгә шушының белән тәмам. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде. Казан сөйли 15:10. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга күренекле язучыбыз Амирхан Енекинең "Әйтелмәгән васыят" дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәр Татарстанның халык артисты Ирек Бахман укуында яңгырый.
Менә агайбы ялгызы кичкенә бер бүлмәдә, сиртмәле тар кроватта, ак түшәмгә карап һәм каядыр түбәннән тонык кына ишетелгән зур кала гөрелтүсенә колак салып, тыныч кына ята. Урын йомшак, астында чип-чиста ак җәймә, өстендә сатин юрган, арык җиңел гәүдәсенә аның ипле рәхәт. Рәхмәт инде кияүнә дә, кызына да. Аны менә шулай кадерләп, айрым бүлмәгә урнаштырдылар. Дөрес, ул аларны бер дә тыгызлыйсы килмәгән иде килүен. Ләкин кияү белән кызы бу хакта авыз да ачырмадылар. Хәтта элек бу бүлмәдә торган асрау кызларын да кухняга чыгардылар. Тик бераздан гына сизде карчык. Монда ауру кешенең яткан җире генә түгел, ашаган, ичкән савыт-сабасы да айрым булырга тиеш икән. Гомумән, карчыкка башта игътибар бик зур булды. Беренче көннек шәһәрнең икенче читеннән отставкадагы полковник улы белән килене дә аны күрергә килеп җиттеләр. Шүкештәй нык, базык гәүдәле, зур йомры башлы, кыска имән муенлы полковник Суфиян, әйтергә кирәк, кәкре аякларындагы тар кунычлы хром итекләре белән генә түгел, bütün кыланыш гадәтләре белән дә чын янарал булырлык, беткәнче хәрби бер кеше иде. Кышкырып кырт кисеп сөйләшә ул. Берәүдән дә тарсынмыйча киерелеп, шаркылдап көлә һәм иң мөһиме үзен бик хаклы рәвештә дөньяның хуҗасы санап, бернигә исе китмичә рәхәтләнеп яши иде. Квартир менә дигән, машина бар, пенсия җитәрлек, шуның өстенә аучылар җәмгыятендә нидер эшләп тә шактый акча төшергәли. Кыскасы, әле чак 50-сен тутырган полковникның тормышы балдамай алда гөл иде. Әнисе карчык янына күрешә килгәч тә ул карлыккан тавыш белән бүлмәне яңгыратырга тотынды. «Ой, әсәй, диде әнисенең кипкән кулын каты учларын алып. «Ни булды сиңа? Авырып киттеңме ике күзем? Ничо? Только син паникага бирелмә. Безнең генерал әйтә торган иде, солдатны пуля түгел, паник үтерә дип». Нәрсә соң ул? Паника дигәнең, улым? Улма, ул ни? Корку, әсәем. Мин бер дә курыкмыйм, улым, диде карчык тыныч кына. Тәкъдирдән узмыш юк, барсы да Алла кулында. Әйттең тагын. Барсы да безнең кулда, диде полковник һаман шаулап. Менә мин сиңа докторның иң шәбен үзем алып килермен, әсәй. Рәхмәт, улым. Рәхмәт. Карчыкның килене иш башкорт бишәсенә торлык жуан, мәһабәт аппак Мария Васильевна кайнанасы белән ике куллап бик җитди итеп күреште. Карават кырыена урындык алып утырды да, авыруның хәленә керергә теләгәндәй, аңа чын кызгану белән карап тора башлады. Юрган астында бала шикелле сизелер-сизелмәс кенә яткан бу кайнана дигән сап-сары йөзле карчыкка аның нидер әйтәсе дә, кайгыртып нидер сорыйсы да килде. Ләкин гөнаһ шомлыгына каршы тел юк. Карчык бер кәлимә русча, ә килен бер авыз башкортча белми иде. Шулай да Мария Васильевна ир аркылы булса да берничә сорау бирде. Әсәй, киленең менә синнән кай җирең авырта дип сорый. Карчык уйчан моңсу гына әвәл улына, аннары киленне карады. Тыным кысыла, диде ул күкрәген күрсәтеп. Хәлем бер дә юк. Күптәнме? Тыным бөтен кыштан ук сизә башладым. Хәлсезләнүем күптән түгел. Суфиян карчыкның сүзләрен русчага әйләндергәч, Мария Васильевна иреннәрен мәгънәле генә кысып, башын селкеп торды. Аннары ашыкмыйча гына нидер әйтте. Әсәй, киленең әйтә, апасны бер ни дә булмас, бронхларын иткәндер, борчылмасын ди. Карчык дәшмәде, тик күзләре белән рәхмәтен белдереп, килененә бер тутырып карап алды.
Икенче көнне карчык янына күрешергә дип Суфиянның зур улы Геннадий да килде. Геннадий инде юл кытлыга барып, әбисендә кунак булып кайткан егет, шуңа күрә ул карчык белән бик үз булып, "О, бабушка" дип шатланып күреште. Һәм урындык алып, караваты янына утырды. Агаби сөйнеп яктырып башкортча, "Улым, килдеңмени? Рәхмәт төшкерем" диде. Егет аның ни әйткәнен аңлагандай, елмаеп башын какты. Карчык бу дәү сары егетне үз нәселенә һич ошамаса да чынлап ярата иде. Барыбер аның тукымы ич, аның каны. Нишлисең? Якын шул, бик якын. Тик егет үзе бабушкасының йөрәгендә аңа карата нинди тирән һәм газаплы мәхәббәт ятканын сизә микән? Юк, сизәргә тиеш. Әнә килгән бит әле ул. Әнә елмаеп әбисенә нидер әйтә дә бит әле. Ах, бу тел юклыгы. Карчыкның тел өйрәнер вакыты күптән үткән шул инде. Әмма ник бу Суфиян юнсез балаларына ичмасам, әбиләренә дәш алырлык кына үзебезчә берничә дистә сүз өйрәтмәде икәнсең? Егет әдәп кушкан кадәр утырганнан соң кузгала башлады. Турып әбисенең кипкән ябык кулын сыйпады һәм "Пока, бабусь" дип баш какты да чыгып китте. Карчык аңардан бик шат, риза булып калды. Шул ук көнне тагын Суфиянның 3 кызы, Татьяна, Светлана, Рита белән кичә малае Борис та әбиләр янына килделәр. Кызлары да суеп каплагандай әниләрен ашаганнар. Әниләре кебек барысы да ире сөякле, җирән чәчле, зур соры күзлеләр. Тик Боря, Борис кына атасын ашаган. Атасы кебек зур башлы, зур битле, арыш чумарыдай кап-кара бер малай иде. Бусын инде бер дә икеләнмичә Суфиян малае Шаяхмәтов дип йөртергә була. Кызлар әбиләрен сырып алдылар, шаулап "Здравствуйте, дорогая бабушка" дип күрештеләр. Алып килгән чәчәкләрен карават янындагы тәрәзә төбенә утыртып куйдылар, урындыгына шоколад конфетлары салдылар. Һәм инде ни әйтик дигәндәй, күзләрен елтыратып әбиләренә карап тора башладылар. Шушы икән инде ул папаларына мама тиешле әби карчык. Үзе кичкенә, үзе арык, өстенә киң җиңле әкәмәт кенә күлмәк кигән, башына вак кына чәчәкле сары яулык бәйләгән, в общем, типичный башкирк икән. Агаби үз нәүбәтендә бу җитеп килгән таза, зифа кызларга уйга калып, исе китеп селкенмичә карап ята. Аннар зәгыйф кенә елмая, иреннәрен кыймылдатып куя, нидер әйтергә тели ахырсы. Менә ул күзләрен Боряга төби. Әкрен генә кулы белән ымлап, аны якынрак килергә чакыра. Боря курыккандай башын сүзеп каш астына гына карап, кузгалмыйча тора. Тик апалары иди дип аркасына этәргәч кенә әбисенә якынлаша. Карчык бердән яктырып, малайның аркасыннан сөеп, "Бәпкәчем" ди. "Зур егет бул. Алла тәүфик бирсен үзеңә" ди. Малай берни аңламыйча кызарып, әбисеннән тизрәк китә. Кызлар нидер әйтеп шаулап көлешәләр. Карчык исә һич үпкәсез, әмма буйык сагышлы итеп тирән генә бер сулап куя. Бу балалар ни кадәр ят сәер күренмәсеннәр. Аның үзенеке шул. Үзенеке. Улының кемгә өйләнүенә, ничек яшәүенә бәгыре күпме генә сызланмасын. Әмма оныклары аңа бик якын. Бик газиз шул. Минем байлыгым дип кенә йөртә алаларны. Bir-ике көннән соң кызы Гөлбикә доктор чакыртып китерде. Урта яшьләрдәге таза, мөлаим хатын доктор Агаби белән бик ачык сөйләште. Күп сорашты. Аннар күкрәген алдан да, аркасыннан да әйбәтләп тыңлады. Тик ни өчендер карчыкның үзенә авыруы турында бер сүз дә әйтмәде. Кызы белән залга чыгып,
Шунда икәүдән икәү генә сөйләштеләр. Тагын берничә көн үтте. Һәм менә шул ук хатын доктор олы яшьтәге озын чандыр күзлекле бер ир кешене ияртеп китерде. Моны шәһәрнең бик атаклы профессоры дип әйтәләр. Үзе татар икән. Шул профессор карчыкны игътибар белән тыңлады. Сорашты, вакыт-вакыт иреннәрен кысып авыруга озак кына уйланып карап та торды. Аннан яңадан сорашты, яңадан тыңлап карады. Карап беткәч турайып һәм сүзләрен үлчәп кенә: "Әби, үпкәгездә авыру бар. Ләкин ул картлык белән бәйләнгән булырга тиеш. Без биргән даруларны эчеп тыныч кына ятыгыз", диде. Шуннан соң барсы да залга чыгып, үзара тагын нидер сөйләштеләр. Агаби күңеленә ни генә килсә дә, сабырлыкка өйрәнгән гадәте буенча, артык борчылмыйча, шомланмыйча, тыныч кына ята бирде. Ләкин докторларны озатканнан соң янына кергән кызының бик җитдиләнеп киткән йөзенә карап, ул эшнең сирен сизенгәндәй булды. Дөрес, кыз аңа бер ни әйтмәде. Әмма бу киеренке хәрәкәтсез чырай, бу юр яңа карамаска тырышкан борчулы күзләр хәлнең ничек икәнлеген һәр төрле сүздән дә ачыграк әйтеп торалар иде кебек. Ә хәлләр чынлап та бик шомлы куркыныч иде. Докторлар карчыкның үпкәсендә яман шиш, рак таптылар. Олар фикеренчә 70-тән узган карчыкка операция ясап торудан мәгънә юк. Иң яхшысы үзенә әйтмичә юатып, тыныч кына яткыру да авыру газабын төрле дарулар белән җиңеләйтергә тырышу. Бары менә шуны гына эшләргә мөмкин. Хәер, үзенә әйтмәсәләр дә карчык бу авыруның әҗәленә тигән авыру булуын күптән инде сизеп тора иде. Күпме яшереп маташмасыннар, монда ул бары вакытлы мусафир гына. Докторлар килеп киткәннән соң карчыкка игътибар һәм тәрбия тагын да көчәя төште. Кызы белән кияү генә түгел, улы белән килене дә башта әсәйләренә бик йомшак булдылар. Гел кайгыртып кына тордылар. Кирәк даруларын да табып китерделәр. Күңел теләгән ризыкны да алдыннан үзмәделәр. Гүя алар көннәре санаулыга калган әсәебез алдында соңгы бурычыбызны үтик дип тырышалар иде. Һәм шушы хәл үзе генә дә инде карчыкка күп нәрсә турында сөйли иде кебек. Билгеле, ул балаларыннан бик риза, күңеленнән аларга рәхмәтен укып кына тора. Әмма шулай да аларның бу соңгарак калган яхшылыклары вакыт-вакыт карчыкка аны фани дөньядан юатып озатыр өчен генә эшләнгән шикелле булып тоела. Шуңа йөрәге сызланып куя. Һәм чыкмаган җанда өмет бар дигәндәй, иң элек бер Алласына сыйынып, тыныч кына ята бирә иде. Агаби калага килеп урынга яту белән, Казакъстандагы кече улын һәм Пермь өлкәсендәге зур кызын чакырып язуны үтенә башлады. Аны менә язабыз, инде язабыз дип гел юатып тордылар. Ләкин шулай да язарга ашыкмадылар. Бу шактый читен мәсьәлә иде. Карчыкның кеше малае кайтып китеп йөрмәслек бер җирдә эшләгәнгә күрә, аны гомумән чакырып маташудан мәгънә юк иде. Ә зур кызы Пермь өлкәсенең ичкәре бер районында балалар врачы булып эшли. Җәй көне эше аеруча тыгыз була, шуңа күрә аны да вакытлы-вакытсыз борчырга ярамый иде. Кыскасы, карчыкның хәле бер көйрәк торган чакта чакыру белән ашыкмаска булдылар. Көннәр үтә, гүя алар зур каланың түбәндәге шау-шу кебек тонык кына гүләп читләтеп үтә. Колакка сеңгән бу шау-шуның башы ахыры булмаган кебек, үтеп торган көннәрнең дә исәбе һәм билгесе юк. Ә рәхимсез авыру карчыкны астыртын гына кимерә, акрынлап кына ул эри сыза.
Узакка сузылган өметсез авыруның бик күңелсез бер ягы бар. Авыручы үзе дә, аны караучылар да акрынлап ялыга башлыйлар. Бигрәк тә соңгылар өчен бу бик читен хәл. Алар үз-үзләренә икрар итәргә курыксалар да ничектер ихтыярсыздан ахырын көтә башлыйлар. Агаби моны әле сизми иде. Элекке кебек игътибар да бар, карыйлар да үзен. Әмма шулай да нәрсәдер җан җылысымы, борчылып турумы кимеде кебек. Һәр хәлдә кайгырту, карау гадәткә кергән мәҗбүри бер мәшәкать төсен алды шикелле. Аннары кызы да, кияү дә бик эшле кешеләр, һәр көн үзләренең хезмәтләренә йөриләр. Шулай булгач, аларның авыру әсәйләренә бөтен игътибарларын биреп бетерә алмаулары бик табигый иде. Карчыкның берәүгә дә зары юк. Ул барсын да аңлый. Һәммәсеннән риза канагать. Тик ул көне буе ялгыз ятудан бик туя һәм берәрсенең кайтып керүен зарыгып көтә. Кеше тансык, кеше кирәк аңа. Бигрәк тә кызының 2 баласын, 6 яшьлек Равиле белән 4 яшьлек Гүзәлне бик сагына иде ул. Аларны балалар бакчасына йөртәләр. Иртән илтеп куялар, кичкә табан алып кайталар. Алар кайткач, зур квартира тулып, җанланып киткәндәй була. Бүлмәдән бүлмәгә йөриләр, тaqы нидер сөйләнәләр, һәм агаби ишектән күзен алмыйча аларны көтеп ята. Равиле малай кеше, әбисе тирәсендә күп чуаларга яратмый. Керсә дә тизрәк чыгып китү ягын карый. Әмма Гүзәле кыз бала булганга ахыры авыру әбисеннән бер дә ятсынмый. Аңа гел сырпаланып кына тора. Бары шушы бала гына аңа бик матур, бик мөлаим итеп әбекәем дип дәшә. Бишара карчыкның күзләре яшь белән тулып китә бу җанга якын, тансык, кадерле әбекәемне ишеткән чакта. Бик ярата. Üzülüp ярата ул шушы түгәрәк битле, кап-кара күзле йомшак, пак татлы оныгын. Үз йөрәгедәй якын ул аңа. Хуҗаларга кунаклар да еш кына килгәлиләр иде. Өйдә билгеле ыгы-зыгы башлана. Гөлбикәнең кадак үкчәле туфлилары белән шак-шык басып, ашыгып йөргәне ишетелә. Тәлинкә, чәнечке пычак, рюмкалар чыңлау ишетелә. Шуннан залдагы кунакларның шаулап сөйләшүләре, көлүләре ишетелә башлый. Карчык шуларның барсында ничектер балаларча кызыксынып тыңлап ята. Кызы Гөлбикә вакытта тыгыз булса да кергәләп, "Әсәй, хәлең ничек? Бер нәрсә кирәкмиме?" дип сорап чыга. Карчык күңеле булып, "Рәхмәт, кызым. Кунакларыңны кара, кунакларыңны" ди аңа. Залда мәҗлес матур гына дәвам итә. Сөйләшеп, көлешеп арыгач, берәрсе пианинода уйный башлый. Аңа кушылып кемдер җырлап та җибәрә. Кай чагында исә кунакларның тавышы бөтенләй тына. Аның урынына ят бер хатын-кызның ашыгыбрак сөйләгән ясалмарак тавышы ишетелә. Бу инде телевизор дигән нәрсә булырга тиеш. Карчыкның аны әле күргәне юк. Ләкин шундый әкәмәт бер әйбер барлыгын өйдәгеләрнең аны бик көтеп, бик яратып карауларын ул инде белә. Вакыт-вакыт шул тиле вәзир дигән нәрсәдән бик моңлы курай тавышы да бик борынгы башкорт җырда яңгырый. Шул чакта карчык ишекләрне ачарга куша. Һәм җанына тансык бу җыр моңны тәмам эреп, хыялларга китеп тыңлый. Гүя ул ефәк кылганнар йөгерешкән даласына, авыр чулпларын чыңлатып йөргән кыз чакларына кайткандай була. Әмма кай вакытта бу тиле вәзир бик әкәмәт нәрсәләрдә күрсәтеп куягырсы. Шундый әкәмәтләрнең берсен өйдәгеләр футбол дип атыйлар. Нәрсәдер инде ул футбол дигәннәр, Хода белсен. Ләкин шуны күрсәтә башласалар, хуҗалар да килгән кунаклар да ашау-ишүләрендә, дөньяларында оныталар. Бер вакытта шул хәерсез футбол аркасында агаби бичара чак җаныннан аерылмады. Тик кенә уйланып ятканда, залдагы бер ханым кинәт "Керде!" дип шинап җибәрде. "Гол!" дип үкереп салды, җитмәсә тагын бер ир кеше. "Астагфирулла, ту-ту" диде карчык тәмам агарынып.
Кунакларның күбесе читтәге кичкенә бүлмәдә авыру карчык ятканын белмиләр дә иде шикелле. Һәр хәлдә авыру бар дип борчылучы яки аның хәлен белергә керүче булмый диярлек. Утралар, көләләр, шаулыйлар, ашыйлар, эчәләр дә таралышалар. Шулай да ешрак килеп йөрүче бер кунак агаби янына кергәли торган иде. Бу тәбәнәк буйлы, ашыкмыйча, елмаеп кына сөйләшүче, исеме шактый билгеле булган олы яшьтәге бер шагыйрь иде. Залда кунаклар шаулап утырган чакта гына ул карчык янына мыштым гына килеп керә. Керә дә "Саумы, әбекәем" дип ике куллап күрешә. Аннары урындык алып карават кырыена утыра. Ул күп сөйләшергә яратмый иде. Күбрәк тезләренә таянып тик кенә утыра һәм ара-тирә берәр хикмәтле сорау гына биреп куя торган иде. Карчык аның эчкәнме, түгелме икәнен дә аера алмый, чөнки шагыйрь һәр вакытта гел бер төсле була торган иде. Ләкин ничек кенә булмасын, ул бу уйчан сәер кешене көтеп ала иде. Ничектер алар аз сөйләшсәләр дә бер-берсенә бик тиз ияләшеп киттеләр. "Агаби, агаби", ди шагыйрь үз алдына әйткәндәй әкрен генә. "Ә ни өчен агаби? Ни өчен караби түгел?" "Минем исемем Акбикә", ди карчык, бу көтелмәгән сорауга бераз пошынып. "Кыз чагымда мине Аксылу дип йөртәләр иде. Кияүгә чыккач, ак килен булдым. Аннары ак җиңгә, ә хәзер менә агаби. Димәк, син гомерең буена ак кеше булгансың икән. Ак күңелле, пак күңелле кеше. Менә миңа да шундый әсәй кирәк иде." "Ни сөйлисең, улым? Синең үз әсәең бардыр бит?" "Юк шул, юк. Күптән оҗмакта инде ул. Әсәйсез авыр. Әсәй сабый балага гына түгел. Менә минем кебек сакалы агарган кешегә дә кирәк икән ул." "Рәхмәт, улым", ди карчык нигәдер ирне калтырый башлап. Шагыйрь тезләренә таянган килеш бераз уйланып утыра. Аннары тагын сорап куя: "Юл котлыны сагынасыңмы, әсәй?" "Сагынам, улым. Әйе, халык матур уйлаган, авылына, җиренә, суына матур исемнәр бирә белгән. Юл котлы. Юлың котлы булсын, агаби", дип әйтәсе килеп тора. "Безнең ерак бер бабайыбызның исеме Юл котлы булган диләр. Аның кышлавын Юл котлы кышлау дип йөрткәннәр. Тора-бара авылга да шул исем күчкән." Шулаймыни", ди шагыйрь кызыксынып. Һәм карчыктан ипләп кенә аның кыз чакларын, кайчан, ничә яшендә кияүгә чыгуын, туйларның ул заманда ничек узуын, шул чактагы юлаларны, уеннарны, җырларны сорашырга тотына. Агаби еш кына тыны кысылса да үзенең истәлекләрен, күргән-белгәннәрен иренмичә сөйли. Ә шагыйрь аны бик игътибар белән тыңлап утыра. Карчык сөйләп беткәч тәле ул ни дә булса әйтергә ашыкмый, тик бераздан гына үзенең берәр ичке уен раслагандай әйтеп куя. "Әйе, узган гомер кире кайтмый, сулар үргә акса да. Шулай ди җыр. Сулар үргә акса да ди, усал әйтә. Берсе дә, узган гомер дә, үтеп киткән тормыш та кире борылып кайтмаячак. Син дә, әбекәем, моның белән килешә торгансыңдыр?" "Килешмичә ни хәл итәсең инде?" "Юк, син дөресен әйт. Син олы кеше. Бәлки борынгы тормыш сиңа кадерлерәктер. Син аны сагына торгансыңдыр." "Хәзергесе начар булса, сагыныр идем", ди карчык уйланып кына. "Хәзергесе, Аллага шөкер, әйбәт бит." Шагыйрь аңа күзләрен тутырып карый. "Шулаймы?
Син дөньяны таный беләсең икән, әбекәй. Яша, яша. Ләкин сагыныр нәрсәләр дә юк түгел бит. Әнә шул син сөйләгән халыкның матур йолалары, бәйрәмнәре, туйлары, уеннары, җырлары берсе дә онытылмаска тиеш минемчә. Халыкның буыннан буынга күчеп килгән рухи байлыгы бит алар барсы да. Дөрес, яңа заман яңа байлыклар тудыра, ләкин искенең дә яхшысын саклый белергә кирәктер ләбаса. Борчылма, улым, ди карчык сабыр гына. Халыкныкы халыкта саклана. Югалмас Алла бирса. Гаҗәп сүз әйттең, әсәй багырым. Гаҗәп сүз. Һәм шагыйрь кинәт кенә турайып, бер аягы белән идәнгә акрын гына суга-суга җырлап та җибәрә. Аппакым икән, йомшакым икән янкәемнең куллары, салават күпере күвек, суга барган юллары. Онытып кара син бу җырны. Онытып кара, мөмкинме соң? Шагыйрь тавыш өзелгәндә шулай ук кинәт кенә тынып кала. Башын артка чөй һәм күз төбендә аның тәгәрәп чалмаган яшь бөртекләре күренә. Тик бераздан тынычлангач кына гафу үтенгәндәй әйтеп куя. Син мине тилегә санама инде, ямасай. Нишлим? Мин шагыйрь кеше. Халык җырын Büyük Tукай әйтмешли Рәсүлнең тырнагыдай йөрәгемдә саклап йөртәм. Мин Тукайны беләм, ди карчык һич көтмәгәндә. Китче, ди шагыйрь шаккатып. Каян беләсең син аны? Суфияннар мәктәптә укыган чакларында и туган тел, и матур тел дип бер җыр ятлап йөриләр иде. Шуннан хәтеремә кирип калган. Суфиян агай туган телне җырлап йөрдеме? Кызык. Һәм шагыйрь бөгелә төшеп тавышсыз гына көләргә тотына. Генерал, генерал. Ләкин агабының җитдиләнеп китүен күргәч, ул көлүеннән шунда ук туктый, иелеп чәчләрен сыпыра, аннары баладай юаш кына әйтә: "Син мине кичер инде, сәй. Синнән бер нәрсәм дә яшерә алмыйм шул." Бик яхшы улым, ди карчык тыныч кына. Күңелең кешеләргә көзгедәй һәр вакыт ап-ачык булсын. Рәхмәт, әсәй. Рәхмәт. Җиңел, рәхәт миңа синең янда. Тик күп лыгырдап ялыктырам бугай үзеңне. Ярый, кузгалыйм булмаса. Син дә ял ит инде, ял ит. Безгә карама, без әрсез кунаклар. Һәм шагыйрь турып карчыкның юрган өстендә яткан сап-сары кулын йомшак кына сыйпый да, исерә төшкән кешедәй аз гына чайкала биреп, чыгып китә. Сәер кеше дип уйлана карчык аның артыннан. Ләкин әйбәт кеше үзе. Кеше күңелле. Тик күңелендә ниндидер сызлавыгы бар шикелле. Җанына урын таба алмыйча, шуңа сызланып йөри ахырсы багыркаем. Һәм күп вакытта ул аны ятим баладай күреп, чын ихластан кызганып кала торган иде. Бер-ике чатна үтүгә карчыкның хәле шактый авырайып китте. Бик ябыкты ул. Тамагына бер нәрсә капмас булды. Шуның өстенә тавышы да бетә башлады. Яңадан врачлар килде, карадылар, юаткан булдылар, тагын ниндидер яңа дарулар язып калдырдылар. Хайр, карчык өчен буларның берсе дә кирәкми инде. Ул барсын да белеп ята. Шулай ук аның хәлен уллары, кызлары да бик яхшы белеп торалар. Һәм ичләреннән генә куркып, шомланып үлемне көтәләр. Карчык хәзер моны сизә. Карчыкның сизгәнен алар да беләләр. Ләкин шуңа карамастан һаман әсәй борчылма, үтәр, терелерсең дип аны да үзләрендә алдарга тырышалар. Карчык соңгы көннәрдә бик уйлана башлады. Көндүзләрен барсы да хезмәтләренә китеп беткәч, һәм асрау кызда карчыкның өстеннән бикләп базарга китеп баргач, агабигә ялгызы ак түшәмгә карап, теләсә күпме уйланып ятарга мөмкин иде.
уйлар күп, уйлар төрле-төрле, үзлексез килә торалар, китә торалар. Башта чынлап та юл котлысын сагынып йөрәде. Бүтүнесе, яланы кыры, авылы урамы, кешеләре, маллары бер генә минутка да исеннән чыкмый. Бүтүнесе, өйе, алачыгы, келәте, кәҗәсе, тавык чебешләре күз алдында тора. Бүтүнесен апачык ишетә, күрә. Менә кәҗәсе көтүдән кайткач, ишек төбенә килеп агабине дәшкәндәй, тавышын калтыратып кычкыра торгандыр. Җавап булмагач тык-тык басып, үй алдына ук керә башлыйдыр. Тавыклар да тибенеп йөргән җирләреннән туктап, нигә әле безнең әбиебез күренми дигәндәй, башларын кырын салып, җилт-җилт карана торганнардыр. Казлар да күл буеннан кайткач, ишек алдында озак кына каңгылдаша торганнардыр да, чыгучы, дәшүче булмагач, буйык кына чирәмгә чүгәләшеп, башларын сыртларына салып, йокыга талалардыр. Алар барсы да әбинең юклыгына гаҗәпләнә торганнардыр. Күңелсезләнеп, буйыгып, моңаеп йөри торганнардыр. Шуларны уйлагач, агабигә гаять авыр булып китә. Алар да, үзе дә аңа бик кызганыч булып тоела һәм ихтиярсыздан кайнар яшьләре мөлдерәп агып төшә. Юк, күрмәс инде аларны. Туып үскән юл котлысын да, гомер иткән өен дә, күршеләрен дә, терлекләрен дә, берсен дә яңадан күрә алмас инде. Шушы котылгысыз аерылышуны сизеп торганга күрә дә булса кирәк, карчыкның күңеленә еш кына башка уйлар, җитдирәк, тирәнрәк уйлар да килә башлады. Әйе, аның көннәре санаулы, соңгы сәгать якынлаша. Ул курыкмый, ул тыныч көтә бу серле, рәхимсез сәгатьне. Тик бер Ходаеннан җан бирү газабын җиңеләйтүне генә сорый. Ул әзер булып торырга тиеш. Әйе, зихене ачык, теле бар чакта ул үзенең соңгы теләген, соңгы васиятләрен әйтеп калырга тиеш. Аннары инде китәргә дә була. Иңелек аның уен билгеле үлгәннән соң ничек итеп күмәрләр дигән нәрсә гел борчып тора. Ул белә, кайда кемнәр кулында ятуын, әмма ул гомере буена башыннан яулыгын салмаган мөселман карчыгы Аллаһ зурына барам дип ышана. Шуңа алдан әзерләнеп килгән һәм бүтән керсез күңеле белән үлгәннән соң гәүдәсен бары мөселманча итеп җирләүләрен тели. Инде мулла мәзин чакырып тәхлил әйттерү кебек зур мәшәкатьле эшне сорамыйм да. Ансын эшләмәсәләр дә ярый. Әмма ләкин гәүдәмне әйбәтләп юып, ак кәфенгә төреп, ләхетле кабергә куйсыннар иде. Аннары берәр карттан гына булса да баш очымда Коръән укытсыннар иде. Авылында булса аны шулай күмәрләр дә иде. Аның алып куйган кәфенлеге дә, чәчеме өчен җыеп тоткан тәңкәләре дә, гәүдәсен ләхеткә куючылар өчен саклап килгән сөлгеләре дә бар иде. Ләкин ни хәл итмәк кирәк? Барсы да сандыгында торып калды шул. Ничек кенә булмасын, улы кызы аның бу үтенечен тыңларга тиешләр. Үзләре ышанмасалар да, кирәксез нәрсә дип тапсалар да, ул кушканча эшләргә тиешләр. Бу бит газиз аналарының соңгы васияте. Васиятне үтәмәү мөмкинме соң? Һәм кызы бер кичне аның хәлен белергә кергәч, агаби аңа якынрак килеп утырырга кушты. Гөлбикә кызым, сиңа сүзем бар, диде ул, чак ишетелерлек зәгыйфь тавыш белән. Алладан вакыт җитә шикелле. Шулай сизәм. Менә исемдә чакта әйтеп каласым килә. Аңа сөйләүе авыр иде. Әледән-әле тыны кысыла, авызы белән кичкә генә өзеп-өзеп сулышын ала. Ой, Тәңрем,
Жеңіллік бер. Қызым, ишетәсіңме? Мен үлгәш, гәүдәмне бірук. Гүлбикә қызғанудан йөзен шытып, шунда ук аның сүзен бүлде. Әсәйім, нигә ул хакта сөйлисең әле? Куй, кирәкми. Борчылма, уйлама ул турыда. Ай, кызым, ничек уйламыйсың ди? Килә бит ул әҗәл, килә, күрмәйсеңме ни? Соңгы сүземне әйтеп калыйм, әсәйем, бәгърем. Ярамый сиңа сөйләшергә, диде кызы кат-кат башын селкеп. Хәлең юк, тавышың беткән, нигә үзеңне азаплыйсың? Тыныч кына ят, кирәгеңне генә сора. Карчык бераз күзен йомып торды. Аннары ничектер хәл кергәндәй тыныч кына әйтте. Мин, кызым, нәкъ менә иң кирәген сорыйм да шул. Сез яшьләр шәригать йолаларын белмисез. Үзем әйтеп калдырмасам, кем мине мөселманча җирләр? Яшьнеккә салырсыз да илтеп куярсыз. Кызы урыныннан уктырды. Ул гадәтенчә каядыр ашыга иде. Юк хәсрәт төшкән башыңа, сәй. Ярар, бу хакта сүзне битерик. Врачлар киңәшен тыңларга кирәк. Хәзер менә шушы даруыңны эч, бераздан Фатыма кайнар чәй кертер. Онытма, ямсыз уйларга берилеп яту синең өчен бик зарарлы ул. Ярый, хәзергә сөйләшербез. Минем барып киләс җирем дә бар иде. Карчык дәшмәде, тик бар дигәндәй башын гына какканда итте. Һәм бик озак күзләрен йомып, берни уйламагандай тын гына ятты. Әмма аның зиһене бер генә секундка да эшләүдән туктамаган иде. Нәрсәнедер үзе өчен бик мөһим, бик яңа бер хакыйкатьне аңларга тырышып ята иде кебек. Алай, әнә ничек икән ул? Үләсе кеше белән каласы кеше тиз генә уртак тел таба алмыйлар икән. Бик кыен икән аларга сөйләшүе. Ни өчен соң бу шулай? Бөтенләй кирәксез, юк нәрсә турында кайгыртып ятамыни ул. Дөньядан китәсе ана кеше. Балалары белән аның арасы шулай бик ераклашты микәнни? Алай дисәң карыйлар, давалыйлар, кызганып, борчылып та торалар кебек. Ә менә әсәйләрнең соңгы сүзен, соңгы үтенечен тыңларга, йөрәген аңларга теләмиләр. Нидән соң бу булай? Әлбәттә, карчыкка моның җавабын табу бик читен иде. Тик ул күңеле белән генә сизенә, балалары аның бүтән кешеләр, бик нык үзгәргән кешеләр. Авыр аңа, ямансу аңа, ничектер кинәт бик ятим, бик ялгыз калгандай хис итә ул үзен. Ләкин шулай да аның балаларына үпкәлисе, рәнҗисе килми. Җәнлек үзенең ярасын ялап төзәткәндәй, ул да җәрәхәтле йөрәген сабыр акылы белән тизрәк тынычландырырга, юатырга ашыга. Ярамый булай. Язык булыр ди. Балаларымны бәхилләп, ризалыкларын алып китәргә тиешмен ди. Шәт алар да мине аңларлар, сүземне тыңларлар, кадерләп узатырлар. Әйе. Аның өмете зур, һәм әйтер сүзе дә күп әле. Күп.
76 ел буе дөньяда яшәгән карчык бит ул. Гомер иткән нигезе бар. Нужа белән тапкан күп мазмы мал-мөлкәте бар. Яшь килен чагыннан ук саклап килгән үзе өчен бик кадерле кием салымнары бар. Шуларның барсын да ул бик теләп, бик куанып балаларына калдырып китә. Өен, абзар курасын, кәҗә сарыкларын соңыннан теләсә нишләсеннәр. Колхозга бирәләрме, сатып акчасын бүлешәләрме, алар ише. Ләкин кайбер бик кадерле нәрсәләрен ул балаларына исемләп, атап биреп калдырырга тели. Сатар өчен дә түгел, чит кешеләргә бирер өчен дә түгел, ә аның төсе итеп, саклап тотар өчен бүләк итәргә тели. Мәсәлән, үзенең ак ука тоткан якут каптырмалы сары бәрхет камзулын Гөлбикәсенә, вак мәрҗәннән җыеп эшләнгән әдрәс астарлы каршмау белән чәч кабын Перемдагы олы кызы Сулубикәсенә, картыннан калган камчат бүрекне улы Суфьянга билгеләп тора. Оннары бик борынгы тәңкәләр һәм төрле төстәге ташлар белән бизәлгән бүйәте, хәситәсе бар. Шуны кабул итсә марҗа килененә бүләк итәр иде. Улының хатыны булгач, ул аңа да якын бит. Бәлки Мария килендә кайнанамның төсе дип бүйәтне үзендә саклар иде. Билгеле, кызы кашмауны, килене бүйәтне киеп бирмәсләр, ул кадәрсен генә ага би аңлый иде. Ләкин бит аларны бер әсәйләре генә түгел, әсәйләре кебек бик күп башкорт кызлары, башкорт җиңгәләре кигәннәр. Шуның өчен генә булса да алар ул киемнәрне ничектер сакларга тиешләр. Югыйсә бетә бит инде, барысы да югала, онтыла. Ярый шушы көнгә кадәр ул Агаби дигән кортка яшәп килде. Ул менә аларны моңарчы туган җирләре белән, андагы тормыш, андагы кешеләр белән бәйләгән бердән-бер җеп булды. Хәзер шушы бердән-бер җептә өзелә инде. Нишлисең? Тәкъдирдән узып булмый шул. Узып булмый. Ләкин ни кызганыч, тире җеп өзелү белән бергә туган үскән илгә юл да киселәчәк. Кылганлы далада утырган юл кытлы үзе дә, аның кешеләре дә акрынлап онытылачак. Әмма киселергә тиешме соң, Ходаем, туган илкәйгә юл? Онытылырга тиешме соң ата-бабадан килгән андагы тормыш, андагы кешеләр? Юк. Агаби үзе мондый хәл белән һич тә килешә алмый. Аның өчен туган ил, туган туфрак дигән сүз. Шул туфракта ата-бабаларының сөякләре ята. Шунда аның гомердәшләре Миңлебай картлар, Минҗиһан корткалар. Шунда аның күз алдында үсеп җиткән яшь ирләр, яшь киленнәр. Шунда аның тирәсендә чуалган бала-чагалар. Һәм ул аларны кая гына китмәсен, актык сулышына чаклы онытачак түгел. Менә шул хакта аның үз балаларына да бик нык әйтеп каласы килә. Сез күренекле язучыбыз Әмирхан Енекинең «Әйтелмәгән васыят» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Татарстанның халык артисты Ирек Бахман укуында яңгыраган бу әсәрнең ахыры тиздән Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң 16 сәгать 10 минутта яңгырар. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер игътибарыгызга күренекле язучыбыз Әмирхан Енекинең «Әйтелмәгән васыят» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең соңгы өлешен тәкъдим итәбез. Әсәр Татарстанның халык артисты Ирек Бахман укуында яңгырый.
76 ел буе дөньяда яшәгән карчык бит ул. Гомер иткән нигезе бар. Нужа белән тапкан күп мазмы мал-мөлкәте бар. Яшь килен чагыннан ук саклап килгән үзе өчен бик кадерле кием салымнары бар. Шуларның барсын да ул бик теләп, бик куанып балаларына калдырып китә. Өен, абзар курасын, кәҗә сарыкларын соңыннан теләсә нишләсеннәр. Колхозга бирәләрме, сатып акчасын бүлешәләрме, алар ише. Ләкин кайбер бик кадерле нәрсәләрен ул балаларына исемләп, атап биреп калдырырга тели. Сатар өчен дә түгел, чит кешеләргә бирер өчен дә түгел, аның төсе итеп, саклап тотар өчен бүләк итәргә тели. Мәсәлән, үзенең ак ука тоткан якут каптырмалы сары бәрхет камзулын Гөлбикәсенә, вак мәрҗәннән җыеп эшләнгән әдрәс астарлы каршмау белән чәч кабын Перемдагы олы кызы Сулубикәсенә, картыннан калган камчат бүрекне улы Суфьянга билгеләп тора. Аннары бик борынгы тәңкәләр һәм төрле төстәге ташлар белән бизәлгән бүйәте, хаситәсе бар. Шуны кабул итсә, марҗа килененә бүләк итәр иде. Улының хатыны булгач, ул аңа да якын бит. Бәлки Мария килендә кайнанамның төсе дип бүйәтне үзендә саклар иде. Билгеле, кызы кашмауны, килене бүйәтне киеп бирмәсләр, ул кадәрсен генә агаби аңлый иде. Ләкин бит аларны бер әсәйләре генә түгел, әсәйләре кебек бик күп башкорт кызлары, башкорт җиңгәләре кигәннәр. Шуның өчен генә булса да алар ул киемнәрне ничектер сакларга тиешләр. Югыйсә бетә бит инде, барысы да югала, онтыла. Ярый шушы көнгә кадәр ул агаби дигән кортка яшәп килде. Ул менә аларны моңарчы туган җирләре белән, андагы тормыш, андагы кешеләр белән бәйләгән бердән бер җеп булды. Хәзер шушы бердән бер җептә өзелә инде. Нишлисең? Тәкъдирдән узып булмый шул. Узып булмый. Ләкин ни кызганыч, тере җеп өзелү белән бергә туган үскән илгә юлда киселәчәк. Кылганлы далада утырган юл кытлы үзе дә, аның кешеләре дә акырынлап онытылачак. Әмма киселергә тиешме соң, Ходаем, туган илкәйгә юл? Онытылырга тиешме соң ата-бабадан килгән андагы тормыш, андагы кешеләр? Юк. Агаби үзе мондый хәл белән һич тә килешә алмый. Аның өчен туган ил, туган туфрак дигән сүз. Шул туфракта ата-бабаларының сөякләре ята. Шунда аның гомердәшләре Миңлебай картлар, Минҗиһан корткалар. Шунда аның күз алдында үсеп җиткән яшь ирләр, яшь киленнәр. Шунда аның тирәсендә чуалган бала чагалар. Һәм ул аларны кая гына китмәсен, актык сулышына чаклы онытачак түгел. Менә шул хакта аның үз балаларына да бик нык әйтеп каласы килә. Суфьян улым, Гөлбикә кызым, балакайларым, сез икегез дә укыган, белемле, дәрәҗәле, зур кешеләр булдыгыз. Икегезнең дә түгәрәк кенә семьягыз бар, бер-бер артлы балаларыгыз үсеп килә, үзегез дә инде олыгаеп барасыз. Хак Тәгалә барыгызга да тигез гомер биреп, шул балаларыгызның игелеген күрергә насыйп итсен. Амин. Ләкин сезнең дә сабый чакларыгыз бар иде. Сез Аслыкүл әйләнәсендәге киң тигез далада утырган Юлкытлы дигән кичкенә башкорт авылында тудыгыз. Сөттәй йомшак, көмештәй саф сулы Аслыкүл Юлкытлыдан 3 кенә чакрымда.
Аның шифалы суында коендырыр өчен атагыз мәрхүм сезне арбага тезеп утыртып, еш кына шунда алып бара иде. Аслы күлнең Нура тауына менсәң, шуннан инде еракта ялгыз утырган нәкъ түбәсенә куш кайын үскән Балкан тауы да күренә. Сезнең Зыя Түләк белән Сусылу әкиятен ишеткәнегез бар инде. Шул көзгедәй уйнаклап яткан күл белән еракта басып торган биек таудан туган әкият ул. Тауның түбәсендәге куш кайынны Зыя Түләк белән Сусылуның кабере диләр. Кайыннар төбеннән бәреп торган чишмәне Сусылуның озын кара толымнарыннан саркып чыккан су диләр. Әнә шулай әкиятләргә кергән гаҗәеп якты, иркен, матур җирләр бит ул безнең Аслы күл яклары. Ниләр генә сөйләп булмас иде безнең башкорт илләре, башкорт җирләре турында. Мин бераз читкәрәк киттем шикелле, балалар. Әйтәсе килгәнем бүтән иде. Зиһенемне азрак җыйм әле. Әйе, менә шул. Сез Юл Котлыда тудыгыз, аның киң урамында чабышып йөрдегез, ширәмендә ятып аунадыгыз. Үсә төшкәч, сез Юл Котлының ак кылганлы яланнарында, тау чыкыр буйларында йөрдегез, бозау көттегез, кизәк җыйдыгыз, әрлән кудыгыз. Бүтәннәрдән бер аермагыз да юк иде. Бүтәннәр шикелле үк сез дә ситсы күлмәк, бөрмәле штан киеп, ялан тәпи йөрүче кап-кара балалар идегез. Үскәч кенә менә кем булып киттегез? 7-8 яшыгыздан Юл Котлының кичкенә мәктәбенә сабакка төштегез. Шунда тел ачкычы таптыгыз, шунда күңел күзегез ачылды. Икешәр-өчәр көн рәттән котырган кышкы бураннарда үзем сезне җитәкләп мәктәпкә илтә торган идем. Атагыз Әлшәй базарыннан куенына кыстырып сезгә китаплар, дәфтәрләр алып кайта торган иде. Бик ипле, бик бала җанлы кеше иде ул мәрхүм. Бер вакытта да сезнең теләгегезгә каршы килмәде. Юл Котлы мәктәбен бетергәч, Сыртлан мәктәбенә йөреп укыдыгыз. Аны да бетергәч, калага китәбез дидегез. Каршы тормадык. Гәрчә сезне бер артлы яныбыздан җибәреп тору авыр булса да, уку изге эш. Без күрмәгәнне балаларыбыз күрсеннәр. Безгә насыйп булмаган аларга насыйп булсын дип, хәлебез җиткәнчә һәр кайсыгызның үз башын юнәтеп, акчасын да аннан-моннан табып, сезне ерак юлга озаттык. Сездән аерылгач безгә бик яман су була иде. Атагыз ир кеше сиздермәсә дә, минем ашарга утырган сайын кашыгыма яшьләрем тәгәрәп төшә иде. Сез киттегез, әмма ул чакларда сез Юл Котлыны онытмый идегез. Юл Котлыны сагына идегез. Бала кошлар шикелле очып кайткалы идегез. Ләкин ни өчен сез аны соңыннан оныттыгыз? Чакырып дәшеп тә еллар буе кайтмый башладыгыз. Ике сүзнең берендә туган ил дисез. Юл Котлы нәрсәсең? Туган илнең сезгә иң якын, иң кадерле бер өлеше түгелмени ул? Сез бик еш кына халык дисез. Ләкин Юл Котлыдагы кешеләр дә халыктыр бит инде. Бер тамырдан чыккан, бер рухтан үрчегән халык. Шуңа күрә ул сезгә якынрак та, туганрак та булырга тиештер ләваса. Кайчандыр сезнең башыгыздан сыйпап узган агайларның, апайларның кайберләре хәзер дә әле исәннәр. Менә кайтып шулар белән ике куллап бер күрешсәгез, олылап бер җылы сүз әйтсәгез, сез аларны күпме сөендерер идегез. Һәм күпме рәхмәт, күпме изге теләк сез алардан ишетер идегез. Ай, ярата безнең халык зур укыган кешенең кече күңелле булуын. Мактап битер алмый. Тәкәббердән кача, тәкәббергә бер вакытта да йөзен дә, телен дә ачмый ул.
Яки атагыз мәрхүм исегезгә төшерегез. Ул да бит халыкның бер бөртеге. Сезгә җан биргән, сезнең өчен тир түккән, сездән күпме өметләр көткән ата кеше бит әле ул сезгә. Я, сез аның алдында бер дә бурычлы түгелмени соң? Авыл читендәге канау белән генә әйләндереп алган кичкенә зиратта аның гәүдәсе ята. Баш очында ташы юк. Аның каберен мин дә тагын берничә авыл карты гына белә. Бездән соң белүче булмаячак. Кабер җир белән тигезләнәчәк. Я, сезнең күңелегезне бер дә борчымыймыни бу нәрсә? Машиналар сатып алырга хәлегездән килә торып, атагызның каберенә бер ком таш кына яздырып куярга сезнең кулыгыздан килмимени? Килә, бик килә. Тик күңел саранлыгыннан кутылырга кирәк. Тик кемгә бурычлы булуыгызны онытмаска кирәк. Имештер, яшь чагында көтү көткән, соңыннан бик байып киткән Өфенең бик зур бер куписы үзенең шул кайчандыр киеп йөргән иске чабаталары белән озын чыбыркысын намаз бүлмәсендә генә элеп тоткан ди. Күрәсез, ул да бахыр, намаз укыган сайын шуларга карап, элек кем булуын онытмаска тырышкан. Менә сезгә гыйбрәт. Әйе, сез зур кешеләр булдыгыз. Илгә, дәүләткә кирәкле, файдалы кешеләр булдыгыз. Хәзер шуның әҗерен күрәсез, рәхәтен чигәсез. Ләкин сезне менә без Сәлимҗан белән Акбикә дигән гади башкорт кешеләре дөньяга китердек. Юлкытлы дигән кичкенә башкорт авылын сезне үзенең туфрагында үстерде. Башкорт халкы сезне бүгенге югарлыкка күтәрде. Сез шуны онытмагыз, балаларым, ишетәсезме? Сезнең онытырга хакыгыз юк, аңлыйсызмы? Бу минем күңелем түреннән чыккан иң кайнар, иң зур, иң соңгы васиятем сезгә. Һәм шушы васиятен әйтеп калырга агаби берничә тапкыр омтылып карады. Бу аның өчен бик тә кирәк иде. Әйтмичә китәсе килми иде. Хәтта үлгәннән соң да әйтә алмыйча калган васият өчен каберендә борчылып ятыр кебек иде. Ләкин күпме генә теләмәсен, күпме генә сүз башларга омтылып карамасын, васиятен әйтеп калу аңа насип булмады. Авызын ачты исә, әй, әсә, юкка борчылмалы син, кирәкмәгән нәрсәләр уйлап ятмалы диделәр. Сиңа күп сөйләргә ярамый, врачлар кушмадылар дип тыйдылар. Һәм аны юатыр, тынычландырыр өчен тамчылап даруын эчерделәр, лимонлап чәен китерделәр, тәлинкә тутырып алмасын, чиясен китереп куйдылар. Аптырап, уйланып ята торгач, кайчагында агабинең үзе янда сырпаланган кичкенә гүзәлгә нидер әйтәсе килә. Бик сак кына, бик гади сүзләр белән генә күңелендәген шул сабыйга аңлатасы килә. Шул вакытта баланың йөрәгенә шом салмыйм дип тә курка ул. Ничек кенә дип әйтергә аңа? Бераз икеләнеп ятканнан соң, баланың аркасыннан сыйпап, гүя былай гына әйтеп куйган була. Бәләкәшем, мин тиздән китәрмен инде. Китәсең? Кая китәсең? Ди бала зур күзләре белән әбисенә тутырып карап. Берни сизә, берни төшенә белмәгән, бары тик ышана яки курка гына белгән сабый күзләреннән дә бәгырне телгәләрлек нәрсә бар. Ни инде? Үзебезнең юлкытлыга, ди карчык кичкә генә телен әйләндереп. Юк, китмисең, ди бала шунда ук үпкәли дә башлап. Агаби үксеп җибәрмәс өчен иреннәрен кыса
һәм озак кына дәш алмыйча тора. Бар бугазына килгән төер кире киткәч кенә тагын әйтеп куя. Мин сиңа кышчыгым аннан бүләк җибәрермен. Бүләк? Нинди бүләк, әбекәем? Сиңа билгеләп куйган бик матур шулпыларым бар. Шуларны җибәрермен. Нәрсә ул шулпы? Нигә син аны алып килмәдең? Онытканмын, балакаем. Бала шаныргамы юкмы дигәндәй, әбисенә карап тора да, нидер сизенгәндәй башын селкеп куя. Син алдыйсың, ди ул сузып кына. Бездән китәр өчен генә әйтәсең. Агаби йөзен тизрәк читкә бора. Юк, булмый. Сөйләү мөмкин түгел. Сабыйның күңеленә кагылырга ярамый. Ярамый. Аярга кирәк аны, аярга. Кем белә, бәлки соңыннан бу әйткәннәрне исенә төшереп әнисеннән әбекәем кая китте, нигә миңа шупы җибәрми дип сорап өйдәтер. Һәм карчык сабыйны тынычландырыр өчен аның күңелендә бернинди шик шомлану калдырмас өчен көлгән булып баланы юатырга ашыга. Юри генә әйттем, бәбкәшем, юри генә. Сине калдырып китәммесең? Юк, бер кая да китмим, күз нурым. Гаҗәп хәл. Бала белән шушы гынахсыз гына сөйләшүдән соң, агаби гомумән васиятләрен кемгә дә булса әйтергә тырышудан шактый вакыт тыелып торды. Әллә ничек шунда? Һич нәрсәгә исе китмәстәй, һич нәрсә турында уйлыйсы килмәстәй булып калды. Тик үзлексез җанын борчыган бер генә нәрсә аны һаман уйландыра иде. Һәм бары шуны гына ул үз янына ашыгып кына кирип чыккан улы Суфянга ишетелер-ишетелмәс тавышы белән тагын бер тапкыр әйтеп карады. Улым, үтенәм сездән. Мине зинһар үзебезчә мөселманча җирли күрегез инде. Улы Суфян уйлап та тормыйча, «Эй, әсәй, обязательно шулай эшлибез аны», диде гаҗәеп бер җиңеллек белән. «Менә, әйтте диярсең, мөфти хәзрәтнең үзен чакыртам яныңа. Только син, әсәем, үләргә ашыкмалы, яме? Торыйк әле, торыйк, Алласына, мулласына үч итеп дигәндәй». «Көфер сүз сөйләмә, улым», диде карчык сабыр җитди генә. Ләкин Суфян авыру кешегә бердән-бер кирәк нәрсә ул да булса, үз сүзе белән әйтсәк, бодрость дип белә иде. Шуңа күрә ул һәр сүзне уенга бора, үзенчә шаяртмакчы, көлдермәкче була. Һәм күп вакытта утырып та тормыйча, авызына ни килсә шуны сөйләп, бүлмәне бер шаулатып, тизрәк чыгып та китә иде. Карчык бичара ни уйларга да белмичә, аның артыннан башын гына чайкап кала. Чынлап әйттем ул, юри генә әйттеме? Нигә утырып әйбәт кенә сөйләшмәдесең? Кая ашыга, кая чаба ул? Гаҗәп бу шәһәр халкының гадәте. Барсы да каядыр ашыгалар, ашыгалар, ашыгалар. Үлем дә ашыга иде шикелле. Соңгы көннәрдә карчыкның хәле бөтенләй начарланып китте. Тын алуы бик авырлашты. Кислород мендәреннән бер дә аерылмас булды. Бала шикелле тәмам кичерәеп калды. Күзләрендә инде йөрталмый башлады. Врачлар кызы белән кияүнә карчыкның тиздән өзелеп китү ихтималын әйттеләр. Турса, тагын бер атна-ун көн генә торалар диделәр. Бу хәбәр аларда зур борчылу тудырды. Димәк, әсәй карчык китә.
һәм бик ачык котылгысыз булып алларына килеп баскан бу гаять авыр, хәсрәтле үлем аларны тәмам аптырауга төшерде. Хикмәт шунда, үлем дигән нәрсә аларның өенә беренче мәртәбә керә әле. Моңарча аларның мондый фаҗигале хәлне күргәннәре дә, кичергәннәре дә юк иде әле. Борчылмыйча, уйланмыйча һич мөмкин түгел. Иң элек карчыкның үлеме балаларга бик авыр тәэсир итәчәк, куркытачак бу нәрсә аларны. Аннары мәетне юу бар, җыештыру бар, озату бар. Алар үзләре бу эшләрнең тәртипләрен һич белмиләр. Кемнән эшләтергә, ничек эшләтергә буларны? Түбәндәге дворник хатыны Сәрби Җамал апага әйтсәң, ул бик теләп буларның барсында оештырыр иде. Юарга, кәфенләргә карчыкларын да табар иде. Бәлки мулласын да чакырып китерер иде. Ләкин булар барсы да гаять мәшәкатьле эш бит. Әллә ничек күңелсез эш. Кияүе бу хакта сүз чыкса, теше сызлагандай чырайын сыта башлый. Мөселманча булсын дип әллә нинди карчыкларны, муллаларны үзенең квартирасына бер дә китерәсе килми аның. Килешми аның хәлендәге кешегә бу нәрсәләрнең берсе дә. Ничектер бүтән юл, бүтән чара табарга кирәк бу положениедән чыгар өчен. Кияү белән кызы арасында шушы хакта берничә көн буена сүз барды. Гаять четерекле мәсьәлә турында алар мөмкин кадәр әдәп, такт саклап сөйләштеләр, ләкин шулай да ара-тирә үпкәләшеп, талашып та киткәләделәр. Хәер, асылда аларның фикерләре бер иде. Карчык квартирада үлсә, бик авыр, бик күңелсез булачак. Ахырда кияү әйтте: "Гөлкәй, бүтән чара юк. Әбине больницага салырга кирәк" диде. Больницада аңа яхшырак та булыр. Урын җире чиста, врач көндә карап тора, сестралар һәр вакыт янында, үзебез дә чиратлашып янына баргалап торырбыз. Нишлисең инде? Үләргә булгач, кайда да барыбер. Аның карау, балалар кадерле әбиләренең үлемен күреп тетрәнеп калмаслар, куркып елашмаслар. Аннары больницада мәетләрне әйбәтләп, юындырып, киендереп узатучы махсус кешеләр дә бар. Без үзебез монда нишли алабыз? Юк. Иң яхшысы больницага салу инде. Гөлбикә бу эшнең күңелгә авыр, уят, килешмәгән ягын сизсә дә, уйлый тора, ахырда риза булды. Шулай сөйләшеп килешкәннән соң алар үзләренең бу карарларын уңайсызланыбрак булса да, Суфиян белән Мария Васильевнага да әйттеләр. Башта Суфиян бик кайнарланып каршы төште. "Что сез?" диде кычкырып. "Кадерле әсәебезне өйдә үлмәсен өчен генә больницага илтеп салмакчы буласыз. Ятын ничек күтәрерсез? Хурлыгын кая куярсыз? Юк, мин моңа асла риза түгел." Ләкин кияү кеше кызмыйча гына әйбәтләп кенә аңа төшендереп бирде. "Кайнагай, уят мәсьәләсендә синең безгә бер сүз әйтергә дә хакың юк. Әсәебезне авылдан без барып алдык. Без аны өебездә ай ярым буена кулыбыздан килгән кадәр тәрбияләдек, карадык, терелмәсме дип бөтен чараларны күрдек. Әсәй үзе моның өчен безгә рәхмәтен әйтер дип ышанабыз. Инде больницага салу мәсьәләсенә килгәндә, бу синең өчен авыр икән, тотасың да үзең аласың. Сиңа да ана бит ул. Әмма мин әсәйнең үлгән чагын балаларга күрсәтеп, аларның йөрәкләрен җәрәхәтләргә теләмим. Һәм шунда ук кайнагай тагын дулап китмәсен дип булса кирәк, ипләп, йомшартып кына әйтте. Без, Суфиян, дәү кешеләр, мәсьәләгә айнык карарга тиешбез. Авыруны больницага салуның һичбер гаебе юк. Беркем бер сүз әйтмәячәк. Инде анда үлеп китә икән, без әсәебезне шуннан гына бик әйбәтләп, бөтен шартын җиткереп соңгы юлын азатырбыз. Өйдән мәйет озату бик авыр, бик мәшәкатьле шул. Син безнең хәлебезне аңларга тиешсең, Суфиян. Бу сүзләрдән соң Суфиян шактый аптырауга төшеп, үзенә трәк эзләгәндәй алмашлап бер сеңлесенә
bir хатынына карады. Ире артына пысыбрак бөршеп кенә утырган сеңлесе гүя бүтән кыяфәте белән "Миңа карама, мин арыдым, мин берни дә эшли алмыйм" дип әйтеп тора иде. Жуан ак беләкләрен зур күкрәкләре өстенә кушырып салган хатыны бу мәсьәлә аңа һич кагылмагандай йомык бер битарафлык саклап утыра иде. Суфиян акрын гына җилкәсен кашырга тотынды. "Шулай, кайнагай", диде кияүе аның хәлен җиңеләйтергә теләгәндәй. "Борчылырлык урын юк. Барсы да бик әйбәт булыр. Менә күрсен." Һәм Суфиян бу мәсьәләдә үзенең ялгыз калуын гына түгел, бигрәк тә көчсез булуын сизеп, ниһаять килеште. Инде моны карчыкның үзенә җиткерергә кирәк иде. Кияү билгеле бу эштән читтә калырга теләде, чөнки ул нинди генә якын кеше булмасын карчыкның үз баласы түгел, шуңа күрә улы белән кызы әйтергә тиеш булдылар. "Әсәй җаным", диделәр алар аңа ипләп кенә. "Докторлар сине бер атна-ун көнгә больницага салып торырга куштылар. Анда давалап карамакчы булалар. Син борчылма бердә. Хәлең яхшыргач та кире алып кайтырбыз үзеңне." Агаби моның чын сәбәбен сизгәндерме, юктырмы? Әмма больниц дигән сүз үзе генә дә аның котын алды, бәгырен телгәләп җибәрде. Тәмам куркып, рәнҗеп һәм ялварып ул: "Балакайларым, зинһар кузгата күрмәгез. Шушы җылы урынымда тыныч кына үлим. Миңа берни дә кирәкми. Вакытым җитте, аңлагыз шуны", диде. Ләкин улы белән кызы ташка әйләнеп булса да, аны үгетләп, юатып, хәтта азрак кына көчләп тә урыныннан кузгаттылар, киендереп чыгардылар һәм Волга машиналарына кырын яткырып, алдан кияү сөйләшеп куйган бер больницага илтеп салдылар. Үч тәүлек үтүгә, төнлә белән Агаби шул больницада вафатта булды. Җан биргәндә янында кеше булмаган, берәүне дә борчымыйча, күбәләктәй тавыш тынсыз гына киткән дә барган. Әйтерсең үзенең юл котлысына. Иртән иртүк әбинең үлгәнен телефон аша кызына хәбәр иттеләр. Кызы белән кияү шунда ук машинага утырып больницага киттеләр. Алар барганда Агабине үлекләр ята торган цемент идәнле таш бүлмәгә төшереп куйганнар иде инде. Тиздән улы Суфиян белән килене Мария Васильевна килеп җиттеләр. Ак җәймә астында яткан әсәйләренең йөзен ачып карадылар. Йөзе бер дә бозылмаган иде. Киресенчә, ничектер авыр газапларыннан кутылып, тынычланып калган кебек иде. Әмма күзләрендә ни турып калгандыр, ансын күрмәделәр. Күзләрен кемнеңдер бармагы сак кына йомдырып куйган иде. Аннары больница бакчасына чыгып, шунда гына карчыкның ничек итеп җирләү турында үзара киңәш корып алдылар. Мулла чакыру, җаназа укыту кебек нәрсәләрне эшләмәскә булдылар. Шулай да әсәйләренең Аллага ышанган карчык кеше булуын исәпкә алып, һәм аның үзенең дә бик үтенеп сорауын исләренә төшереп, гәүдәсен кәфенгә төреп күмәргә булдылар. Ләкин гына шомлыгына каршы больницадагы мәйтне юып киендереп озатучы марҗалар кәфен дигән нәрсәне бөтенләй белмиләр дә икән.
Читтән кеше чакыртып, дини йолага бәйләнгән нәрсәләрне эшләтү монда рөхсәт ителми икән. Шулай итеп, чарасыздан Агабине заман чагына әзерләргә мәҗбүр булдылар. Бер чиста күлмәген китереп өстенә кидерделәр. Башына мөселманча итеп ак батис яулык бәйләделәр. Шуннан соң гәүдәсен кичкенә кызыл табутка салдылар. Табут әйләнәсенә чәчәкләр тезделәр, күп итеп ислемай сиптеләр, һәм Агабиебез хайран матурайып китте. Ул бичара хәтта көлемсерәп яткандай күренә башлады. Зияратка табутны машинага куеп илттеләр. Озата баручылар күп түгел иде. Иң якыннары да, аларның кайбер дус эшләре һәм шулар арасында әлеге кечкенә буйлы шагыйрь дә бар иде. Ләкин ул бүген дә кызмача иде шикелле. Табутны кабергә төшергәндә кызы Гөлбикә бик каты җылады. Килене Мария Васильевна да җылады. Аның кызлары да бабушкаларын кызганып җылашып алдылар. Ләкин ирләр түзделәр. Кияүе иреннәрен кысып читкәрәк китте. Улы Суфьян әсәен озату шәрәфенә bütün орден медальләрен өр-яңа кителенә тагып килгән. Башына соры папаксын сындырыбрак кигән полковник кабер кырыенда таш сындай басып торды. Үлемне күп күргән, елауны күптән оныткан кеше булуына карамастан, аңа бу минутта яшьләрен йотып калу гаять авыр иде шикелле. Күмеп бетергәч тә борылып китү ничектер кыен иде. Шуңа күрә шагыйрь ак балчык өеме янына басып, мәрхүмә турында берничә сүз әйтергә булды. Кадерле дуслар, без менә шушы биек тау башындагы, инде үләннәре дә корган, чәчәкләре дә шиңгән җир куенына Агабиебезне бирдек, диде ул ашыкмыйча салмак кына. Ак күңелле, пак күңелле әсәебездән мәңгегә аерылдык. Әйе, ул барыбызның да уртак әсәебез иде. Алай гына да түгел, мин һич икеләнмичә аны башкорт халкының изге җанлы анасы дияр идем. Әмма нәрсә беләбез без аның хакында? Күрә белдекме без аның шул изге җанын, пак күңелен, ак уйларын? Менә сез, аның уллары, кызлары, кияүләре, нәрсә генә әйтә аласыз, гомере буе сезнең өчен üzülеп яшәгән бичара әсәегез турында? Юк бит, әйтә алмыйсыз бит. Шунда ук Суфьян кычкырып аның сүзен бүлде. Сен ни сөйлисең, а? Ташла, кирәкми. Безобразие бу, диде кияүдә кызарып бүртенеп. Шагыйрь аларга һич исе китмичә тагын нидер әйтә башлаган иде. Шул чакта кемдер аны беләгеннән эләктереп, кабердән җилтерәтеп читкә алып китте. Телгә батыр булса да, гәүдәгә бик җиңел иде шагыйрь. Бу күңелсез тамаша аркасында озата килүчеләр яңа гына кабергә куелган Агабине ничектер онытып җибәрделәр. Берәүләр шагыйрьне тиргәргә тотындылар, икенчеләр киресенчә аңа әһәмият бирмәскә, сүзне уенга борырга тырыштылар һәм үзара сөйләшә, шаулаша кабер яныннан тарала да башладылар. Иң ахырдан кузгалган Гөлбикә зиярат капкасы төбендә утыручы карт-кырларның учларына тиз-тиз генә акча салып чыкты. Киттеләр. Агыйдел дим буйларына караган биек тау башында Агаби бер үзе генә торды да калды.
Әмма ләкин Агаби биек тау башындагы зияратта әнә шулай ялгызы гына торып калса да, үзенең фани дөнья белән аерылып бетмәвен тагын бер тапкыр балаларының исенә төшерде. Хикмәт шунда, кызы Гөлбикә Юлкытыла карчык өен карап торучы әлеге күрше хатыны Гарифәгә кыска гына хат язып, әсәйләренең август ахырында вафат булуын хәбәр иткән иде. Озак та үтми, Гарифәдән дә Агабиның үлүенә бик хәсрәтләнеп, күрше тирәнең аны бик кызганып җылауларын әйтеп, инде бахырның өе ятим калды, аны нишләтергә уйлыйсыз дип борчылып язган хат килә. Хат артыннан ук колхоз машинасына салып җибәргән карчыкның иске яшел сандыгы да килеп төшә. Күрәсең, яхшы күңелле Гарифә үзенчә бер изгелек эшләргә теләгәндер инде. Ләкин монда ул сандыкны берәү дә әле көтми иде. Яңа гына кичергән кайгы мәшәкать аркасында гомумән Юлкытлыда калган өй нигез турында да, башкасы турында да уйлашырга өлгермәгәннәр иде. Инде менә әсәйләренең үзе белән бергә картайган, буявы да уңып беткән иске сандыгы «Мин сезнеке, мине нишләтәсез» дигәндәй, Гөлбикә квартирына килде дә керде. Гөлбикәгә бу сандык бик таныш иде. Кайчандыр аның шушы сандык өстендә курчак уйнаган чаклары бар иде. Кинәт күргәч, әллә нишләп китте. Бер мәлгә аптырап, каушап калгандай булды. Аннары исенә килеп тиз генә агасы Суфиянга шалтыратты. Шул ук көне кичкә табан агасы белән җиңгәсе Мария Васильевна зур уллары Геннадийны да ертеп, аларга килеп тә җиттеләр. Барысы да җыелып беткәч, сандыкны идән уртасына куеп ачтылар. Ачып җибәрүгә, алар өстәгенә яткан ак бәз кәфенлекне күрделәр. Һәм күреп, берәр сүз әйтү түгел, хәтта бер-берсенә күтәрелеп карарга да ничектер кыймадылар. Тик ак материяны сак кына бер читкә алып куйдылар. Аннары бөкләп салган кием салымнарны чыгарырга тотындылар. Менә әсәйләренең тәңкәле кара җиләне, читләренә ука тоткан сары хәтфә камзулы, алтынга манган тәңкәләр һәм төрле ташлар тагылган бүйәте, хәситәсе, вак мәрҗәннән эшләнгән кашмау белән чәч кабы, беләзек, муенса, чулпылары, кыш чагында үз кулы белән чүпләп суккан кызыл башлы сөлгеләре килеп чыкты. Шулай ук аталарының кызыл сәдәпле кара кәзәкие белән камчат бүреге дә килеп чыкты. Карчык шушы көнгә кадәр аларны да саклап торган икән бичара. Актарына торгач, тагын бер хикмәтле әйбер табылды. Бу аталарының яшь чагында тотып йөргән кыска саплы, күн чуклы, өч җәпле, һәр җәбенең очына көмеш пластинка бөкләп кидерелгән бик шәп камчысы иде. Хикмәтле камчы шунда ук барсында бик кызыксындырды. Ай, атайымның төлке куганда тотып чапкан камчысы бит бу, дип кычкырып ук җибәрде Суфиян. Һәм элмәгеннән киеп селтәнеп тә бот буена сугып та карады. Да, менә бу ичмасам реликвия, диде кияү дә сокланып. Тик кем саклар аны? Аның хуҗасы бар, диде Суфиян катгый рәвештә. Һәм улы Геннадийга борылып тантаналы итеп әйтте. Улым Гена, ал бабаңнан калган чуклы камчыны. Белеп тот, Шаяхметовлар кулында йөргән камчы булыр бу. Һәм Геннадий Шаяхметов баш кагып, елмаеп кына өч җәпле камчыны кулына алды. Инде калган әйберләрне нишләтү, ничек бүлешү мәсьәләсе кузгалды. Белгәнебезчә, әсәйләренең бу хактагы теләген алар тыңламыйча калдылар. Шулай да һәр кайсы үзенә ошаган нәрсәне алырга хаклы иде. Ләкин бу тәңкәле җилән, хәтфә камзул, бият, кашмау, чәч каплар белән алар нишләрләр икән? Төс итеп кенә саклаудан башкага ярамый инде буларның берсе дә. Аунап йөри торгач, чиреп тузып кына бетәрләр. Шул чакта кияүләрнең башына бик шәп бер идея килде. Ул булай диде. Менә нәрсә, Гөлбикә, кайнагай, без бу әйберләрне бүлешеп, әрәм-шәрәм итеп бетермик. Барыбер файдаланып булмаячак бит.
Biz лучше тутыйк та бүтүнүсүн театр гардеробына тапшырыйк. Анда мындай нәрсәләрне саклый беләләр. Борынгы тормышны уйнап күрсәткәндә киеп файдаланырлар. Ә безнең тарафтан театрга бу бик әйбәт бер бүләк булыр. Чын-чын, уйлагыз әле. Бу фикергә шунда ук Мария Васильевна кушылды. Бик дөрес әйтәсез, Сахип Карамович. Безгә ник алар? Артистлар кисеннәр. Ләкин Суфиянга да, Гөлбикәгә дә мондый тәкъдим белән тиз генә килешүе авыррак иде. Ничектер күңелләре тартып бетерми иде. Әллә ничек менә әсәйләреннән яхшы түгел кебек. Алар өчен саклаган, аларга дип калдырып киткән бит әле ул. Инде тот та бөтенесен кочагы белән театрга илтеп ташла. Килешерме? Ят булмасмы? Шул ук вакытта кияүләрнең сүзендә дә дөрестлек бар. Бүлешеп алсалар әрәм-шәрәм булып кына бетәчәк. Нишлисең? Тәңкәле җиләннәр, укалы камзуллар заманы үтте шул инде. Ахырда уйлаша торгач башта Суфиян, аннары Гөлбикә дә яшел сандыктан чыккан бүтән кием салымны театрга илтеп тапшырырга риза булдылар. Гөлбикә шулай да әсәйенең төсе итеп, уртасына кызыл якут куеп, саф көмештән шелтәрләп эшләнгән ике зур шулпыны үзенә алып калды. Көннәр уздылар. Хәсрәт иртәнге томандай бик тиз таралды. Эш мәшәкать белән тулы иркен, мул тормыш үзенең искезеннән ашыгып, һаман алга таба тәгәрәде. Агабинең балалары өчен бу кызу чапкан тормыш бик тансык та һәм бик мавыктыргыч та иде. Дала буйлап кылганнар йөгерә, кылганнар йөгерә. Куша-куша йөгергән кылганнар арасыннан озын карагай таягын җир үлчәгәндәй алга ташлап, Миңлебай карт кайтып килә. Штан балагын эчкә тыгып кигән, ак ыек башларына чәчәк тузаны кунып, билчән уралып, бакыра сырышып беткән. Әйтерсең, юл котлы яланнарын үзе белән ияртеп кайта ул. Авылга кереп, агабинең тәрәзәләре кагылган өй янына җиткәч, карт күрше Гарифәдән гел кычкырып сорап уза. Ак килен кайтмадымы әле? Гарифә ни дип җавап бирергә дә белми. Ул бит инде аңа былтыр ук берничә мәртәбә агабинең калада вафат булуын әйткән иде. Балалар акылы керә башлаган агырса бу картка дип уйлый ул içindən генә. Һәм аптырагач ачулана биреп әйтә. Куй, Миңлебай бабай, үлгән кеше кайтамыни? Ничек телең барып сорый? Ләкин карт аның сүзләрен гүя колагына да алмый. Алдама, ди ул таягының башын селкеп. Ак килен үлмәде ул. Китте генә. Китте генә. Кайтыр, насип булса. Кайтыр. Ә син уйшагын карыйтыр, уйшагын. Уйшагында ут сүнмәсен. Һич аңламассың. Әллә чынлап, әллә үчекләп, әллә саташып әйтә бу бернигә исе китми торган, әҗәлгә дә күптән кулын селтәгән, ялан таптаучы 100 яшәр Миңлебай карт.
Siz күренекле язучыбыз Әмирхан Енекинең «Әйтелмәгән васыят» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакль тыңладыгыз. Әсәр Татарстанның халык артисты Ирек Бахман укуында яңгырады. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.